Хөрмәтле сабалылар, мөхтәрәм ветераннар һәм кайткан кунаклар! Барыгызны да олуг бәйрәм, Бөек Җиңүнең 78 еллыгы белән тәбрик итәбез. Барыгызга да саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы, тыныч аяз күк йөзе теләп калабыз. Барыгызга да белгәнебезчә, бүгенге бәйрәм демонстрациясен Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе турыдан-туры зәңгәр экраннарда алып бара. Парадыбызны район башлыгы Миннеханов Рәис Нургали улы җитәкчелегендәге Саба муниципаль район советы, башкарма комитеты, җир һәм мөлкәти мөнәсәбәтләр палатасы, исәп-хисап палатасы, район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе, мәгариф идарәсе, Саба таңнары газетасы редакция хезмәткәрләре башлап җибәрә. Район советында һәм башкарма комитетында 50 кеше халыкка хезмәт күрсәтә. Хезмәткәрләр төп вазыйфаларыннан тыш районның җәмәгать тормышында төрле массакүләм чараларда Спорт ярышларында актив катнашалар. 2022 елда районыбызда продукция җитештерүнең өчтән бер өлешен тәшкил итеп, район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе тармагында 7 миллиард 458 миллион сум акчалата керем булдырылды. Районның җир һәм мөлкәт палатасы җирне һәм мөлкәтне сату яки арендага бирүне оештыра. Районның исәп-хисап палатасы бюджет акчаларының максатчан кулланылышын контрольдә тота. Саба таңнары газетасын 90 елдан артык тарихы булган район яңалыкларын, социаль-икътисадый, тормыш-көнкүреш, милли-мәдәни, спорт-сәламәтлек, төрле дәүләт программалары турындагы яңалыкларны үзенең 2 меңнән артык газета алучысы даими укып бара. Әлеге коллектив Коллективларны чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәбез! Бәйрәм белән, дуслар! Бөек Җиңү белән! Ура! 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 Мәйданыбызга Халитова Флюзия Рафаэль кызы җитәкләгән Сабаның 6 номерлы Балачак балалар бакчасы килеп керә. Әйдәгез әле аларны даган шат елмаюлы йөзләр белән чын күңелдән бүгенге олуг бәйрәм, Бөек Җиңү көне белән чын күңелдән тәбрик итәбез. 2022 елда булган уңышлар һәм үзгәрешләргә күз салсак, Балачак балалар бакчасында 104 бала тәрбияләнә. Бу уку елында балалар бакчасында инвалид балалар өчен коррекцион төркем ачылды. Коллектив балалар ел саен актив рәвештә төрле республикакүләм профессиональ бәйгеләрдә катнашып киләләр. Быел коллектив Нәни мастер конкурсында катнашып, призлы урыннар яуладылар. Район буенча үткәрелгән бәйгеләрдә дә катнашып, лаеклы урыннар яуладылар. Чын күңелдән котлыйбыз аларны. Мәйданга Сабаның өченче номерлы Шоколад балалар бакчасы керә. Җитәкчеләре Сабирова Эльвира Фәрит кызы. Сабаның өченче номерлы Шоколад балалар бакчасында балалар белән эш төрле юнәлешләрдә алып барыла. Район күләмендә үткәрелә торган чит телләр фестиваленең җыр номинациясендә Шоколад балалар бакчасының мәктәпкә әзерлек төркеме балалары икенче урын алуга иреште. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре арасында шахмат буенча кечкенә шахматчы районкүләм команда ярышларында Шоколад балалар бакчасы балалары өченче урын яулады. Яшь мастер чемпионатының төбәк-ара этабында Шоколад балалар бакчасы тәрбияләнүчесе Шигабиева Фәридә икенче урынга лаек булды. Шоколад балалар бакчасы коллективы, әти-әниләре балаларга төрле яклап тәрбия һәм белем бирү өстендә бердәм һәм максатчан эш алып баралар. Алга таба да уңышлар телибез! Ура! Мәйданыбыз түренә Сабаның 5 номерлы Бәләкәч балалар бакчасы коллективы килеп керде. Әйдәгез әле аларны дагын бер көчле алкышларга күмик. Коллектив эшенең төп максаты заманча таләпләр нигезендә тәрбия, белем бирү процессын оештыру. Мәктәпкәчә яшьтәгеләр өчен барлык уңайлы шартлар тудырылган балалар бакчасында бүгенге көндә 243 бала тәрбияләнә, 50 хезмәткәр эшли. Алар һәрвакыттагыча спортта, сәнгатьтә дә алдынгы урыннарны яулыйлар. Районда гына түгел, республикакүләм бәйгеләрдә дә сынатмыйлар. Бу күрсәткечләр алар сайлаган юлның дөреслеген раслый. Яшь, талантлы, бар яктан да үрнәк Бәләкәч коллективына киләчәктә дә зурдан-зур уңышлар телибез. Бәйрәм белән! Ура! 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 Бәйрәм парадыбызны Фәйзрахманова Рузалия Фарих кызы җитәкчелегендәге Кыңгырау балалар бакчасы бизи. Әйдәгез әле аларга да көчле итеп бер алкышлыйк әле. Бу уку елында Кыңгырау балалар бакчасы коллективы мәгариф учреждениеләре арасында үткәрелгән иң яхшы тәҗрибә яны участогы номинациясендә балалар бакчалары арасында беренче урын, Саба районы белем бирү хезмәткәрләренең август киңәшмәсе кысаларында үткәрелгән күргәзмәдә беренче урын, юл-транспорт һәлакәтләрен профилактикалау буенча Зеленая дорога детства агитбригада смотр-конкурсында өченче урын, Эко-яз 2022 акциясенең район этабында иң яхшы балалар бакчасы номинациясендә өченче урын алдылар. Әлеге коллективны да без чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәбез һәм аларга үзебезнең бәйрәм сәламнәребезне җиткерәбез. Ура! Ура! Ура бәйрәм белән! Мәйданыбыз түренә Хәлилина Гүзәл Нурулла кызы җитәкләгән Сабаның икенче номерлы Әллүки балалар бакчасы горур атлый. Әйдәгез әле аларны дагын чын күңелдән тәбрик итик әле. 2022-2023 елда булган уңышларга күз салсак, Каюм Насыйри исемендәге премия лауреаты, Татарстан Республикасы территориясендә яшәүче халыкларның телләрен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда республика күләмендә 500 меңлек грант ияләре, мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен республика олимпиадаларын оештыру һәм үткәрү буенча иң актив балалар бакчасы, Республика күләм яшь мастер чемпионатының район этабында беренче урын, район күләм яшүсмерләр театр фестивалендә шулай ук беренче урын ияләре. Чын күңелдән котлыйбыз аларны. Мәйданга Зарипова Рушания Гыйлемхан кызы җитәкчелегендәге Сабаның беренче номерлы Шатлык балалар бакчасы атлый. Шатлык балалар бакчасы коллективы һәрдаим район тарафыннан республика күләм үткәрелгән бәйгеләрдә актив катнаша һәм алдынгы урыннарны яулый. 2022 23 уку елында район күләм үткәрелгән 4 регионара яшь оста чемпионатының район күләмендә пешекче, чәчтараш остасы, мәктәпкәчә тәрбия компетенцияләрендә беренче урыннар, Чәчәкле Саба бәйгесендә икенче урын, Сәйяр балалар театр фестивалендә өченче урын, чит телләр фестивалендә җыр номинациясендә беренче урын, икенче республика күләм Муса Җәлил каһарман шагыйрь бәйгесендә беренче дәрәҗәдәге җиңүче исеменә лаек булды. Әлеге коллективны чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәбез һәм аларга үзебезнең бәйрәм сәламнәрен юллыйбыз. Ура! Мәйданга Саба гимназиясе коллективы килеп керә. Үз эшләренең остасы булган 80 педагог, 35 кә якын техник хезмәткәр һәм 980 укучыны берләштергән коллективны Шаймарданов Айнур Нургали улы җитәкли. Әлеге коллективны дагын чын күңелдән Бөек Җиңү көне белән котлыйбыз. 2022-23 елда уку елы фән, спорт, мәдәният һәм иҗат өлкәсендә уңышларга бай булды. Биредә укыту, тәрбия эше һәрвакыт гаиләләр белән бердәм булуга нигезләнеп алып барыла. Агымдагы уку елында әлеге мәктәпнең муниципаль этабында 43 җиңүче, 23 призер укучысы, Бөтенроссия олимпиадаларының региональ этабында 2 җиңүче, 6 призер һәм республика олимпиадаларында 13 призер укучысы исәпләнде. Гимназиябезнең киләчәге дә бүгенге кебек якты, тыныч һәм уңышлы булсын дип теләп калабыз. Илләребез тыныч, күкләребез аяз булсын. Мәктәпләребездә балаларның шат авазлары яңгырап торсын. Бәйрәм белән сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Ура! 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 Хөрмәтле дуслар, карагыз әле, балалар нинди матур шарлар күтәреп, бәйрәмебезгә тагын да зуррак бәйрәм рухы өстәп, бүгенге парадыбыздан атлыйлар. Әйдәгез әле без дә аларга бәйрәм сәламнәребезне юллыйк әле. Бәйрәм белән, кадерле дуслар, Бөек Җиңү көне белән! Бәйрәм парадыбызны Яруллин Данис Нурислам улы җитәкчелегендәге Саба урта гомумбелем бирү мәктәбе коллективы дәвам итә. Саба урта мәктәбе 2022 елның 1 сентябреннән ачылып, тулы көченә эшли башлады. Бүгенге көндә мәктәптә 291 укучыга 35 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Барлыгы 20 класс комплект, малайлар һәм кызлар аерым белем алалар. Сыйныфлар барлык төр заманча технологияләр белән җиһазландырылган. Мәктәптә спорт юнәлешен үстерүгә, укучыларның сәламәт яшәү рәвеше алып баруларын тәэмин итүгә барлык мөмкинлекләр дә бар. Фән олимпиадаларының Бөтенрәсәй этабында бәктәпнең биш укучысы, җитәкчеләре Вафин Ленар Ринат улы җитәкчелегендә призер дәрәҗәсенә ия булдылар. Чын күңелдән тәбрик итәбез. Алда да яңа зур уңышлар теләп калабыз. Бәйрәм белән! Мәйданыбыз түренә Саба муниципаль районы сәләтле балалар мәктәп-интернаты коллективы горур атлый. Мәктәп директоры вазыйфаларын башкаручы Гузялова Олеся Марселевна. Сәләтле балалар мәктәбендә 25 укучы. Укытучы 151 укучыга белем һәм тәрбия бирә. Әлеге укытучыларның атлысы югары квалификацион категорияле, унысы беренче категорияле булып исәпләнә. Сәләтле балалар мәктәбе район данын төрле олимпиада, конкурсларда даими яклап киләләр. Быелгы уку елында фән олимпиадаларының муниципаль этабында 71 укучы җиңүче һәм призер дәрәҗәсенә иреште. Сәләтле балалар мәктәбендә хәрби флот музее урнашуы турында әйтми китү мөмкин түгел. Күптән түгел генә әлеге музей Рәсәй күләмендә үткән мәдәни маршрут конкурсында катнашып, җиңү яулады һәм өче өч укучы Мәскәүгә чакыру отып, зур фестивальдә катнашу бәхетенә иреште. Сәләтле балалар мәктәбенең хәрби флот музее Мәскәүдә урнашкан Музей Победы Җиңү музееның партнеры булды. Чын күңелдән Аларны дагын шушы бөек Җиңү көне белән тәбрик итәбез. Ура! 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 Бәйрәм парадын Бикмөхәммәтов Закирҗан Миннемулла улы җитәкчелегендәге Саба аграр көллияте дәвам итә. Безнең аграр көллият коллективы бүгенге бәйрәмне күтәренке күңел, хезмәт рухы белән каршылый. Шушы уку елында ирешкән уңышларны да әйтми китү мөмкин түгел. Профессионалы чемпионатында Дамалазов Михаил Юрьевич, өченче курс егете, икенче урынны, Нәбиев Карим Фирдәвес улы, икенче курс егете, шулай ук икенче урынны, региональ этапта беренче урынны, Гимадиев Инсаф Ринат улы, икенче курс егете, Беренче урынны, Степанов Альберт Витальевич, икенче курс егете, өченче урынны яулады. Өстәл теннисы буенча кызлар командасы икенче урын, егетләр командасы беренче урын яулады. Шулай ук чаңгы ярышында да әлеге коллектив беренче урынны бирми. Чын күңелдән әлеге коллективны хезмәт уңышлары белән тәбриклибез. Һәм инде аларга бәйрәм сәламнәрен җиткерәбез. Ура! Мәйданыбыз түренә Вәлиуллин Ленар Фәргать улы җитәкчелегендәге Өлкән юстиция киңәшчесе, оешманың җитәкчесе Саба район прокуратурасы горур атлый. 2022-2023 елда район прокуратурасы 733 закон бозу очрагы ачыклады. Законсыз норматив хокукый актларга һәм башка карарларга 298 протест чыгарды. Хөрмәтле балалар, парадны Саба районының яшьтәше булган, ягъни 1930 елда ук эшли башлаган район суды һәм җәмәгать судьялары коллективлары дәвам итә. Хәзерге көндә әлеге коллективларда барысы 23 кеше эшли. Район суды белән Дамир Рәис улы Сабиров җитәкчелек итә. Әлеге коллективлар судның гуманлылыгын, хөкем карарларының гаделлелеген тәэмин итү зур хезмәт куялар. Мәйданга Бикмуллина Айгөл Фәрит кызы җитәкләгән Саба һәм Теләче районы буенча суд приставлары хезмәте бүлеге коллективы килеп керде. Оешма үз эшен 2022-2023 елларда физик һәм юридик затлар файдасына барлыгы суд приставлары ярдәме белән 8439 үтәтү эшен фактик рәвештә эшләтеп бетеп яба. Салимов Илнар Ринат улы җитәкчелегендәге җинаять җәзаларны үтәү инспекциясе коллективлары хезмәткәрләре мәйданыбыздан горур атлый. Коллективның эшчәнлеге Саба районында җинаять кылган кешеләрне төзәтү һәм җәзаларын үтәтү, куелган шартларны үтәүләрен тикшерү эшләре белән бәйле. Шулар арасында мәҗбүри һәм төзәтү эшләре, шартлы рәвештә мәхрүм ителү, ирекләре чикләнгән җәзаларны үтәтү, шулай ук җинаять кылган кешеләрне төзәтү һәм җәмгыятькә керергә булышу эшләрен алып баралар. Чын күңелдән әлеге коллективларны дагын олуг Бөек Җиңү көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Ура! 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 Мәйданга Сөнгатов Шансун Әкбәр улы җитәкчелегендәге финанс-бюджет палатасы, Вәлиәхмәтова Фәридә Ринат кызы җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы Финанс министрлыгы Казаначылык департаментының Саба районы территориаль бүлеге һәм Борис Николаевич Дмитриев җитәкчелегендәге Федераль казначылык идарәсе коллективлары килеп керде. Финанс-бюджет палатасы 76 бюджет оешмасына хезмәт күрсәтә. Татарстан Республикасы Финанс министрлыгы Казначылык департаментының Саба районы территориаль бүлеге Татарстан Республикасы бюджет акчаларын алучылар һәм файдаланучылар, Татарстан Республикасы бюджеты акчалары белән идарә итүчеләр тарафыннан финанс эшләре операцияләренең барышын контрольдә тота. Чын күңелдән әлеге коллективларны бәйрәм белән тәбрик итәбез! Ура! Мәйданга Заһидуллин Рөстәм Фидәил улы җитәкчелегендәге мәдәният бүлеге хезмәткәрләре атлый. Әлеге бүлек Саба үзәкләштерелгән авыл клублары, китапханәләр системасы, туган якны өйрәнү музеен, балалар сәнгать мәктәбен берләштерә. Әлеге коллективның алдында күрегез әле, Саба сәнгать мәктәбенең Шәмәрдән филиалының Айдар Фәтхуллин җитәкчелегендәге барабанчылары бизи. Әйдәгез, алкышлыйк әле аларга! Чын күңелдән. Мәдәният бүлеге, бөтен Россия, бөтен дөнья күләм, республика күләм, халыкара күрәм ярышларда катнашып, һәрвакыт беренче урыннар яулый. Чын күңелдән бәйрәм белән тәбриклибез. Районыбыз китапханәчеләре һәрвакыт эзләнүдә, яңалыкка омтыла. 2019 елдан бирле дөньякүләм әдәби марафон проектында Саба муниципаль районы Татарстанның иң күп татарча китап укый торган район исеменә һәм кубогына лаек булды. Чын күңелдән әлеге коллективны бәйрәм белән котлыйбыз һәм аларга бәйрәм сәламнәребезне җиткерәбез. Ура! Мәйданыбыз түренә Лилия Нургаян кызы җитәкчелегендәге Саба социаль яклау бүлегенә караган оешмалар килеп керә. Әйдәгез аларны дагын бер сәламләп алыйк әле. Татарстан Республикасы Хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы Лесхоз картлар һәм инвалидлар интернат йорты социаль хезмәт күрсәтү дәүләт автоном учреждениесе. Саба муниципаль районындагы балалар һәм яшүсмерләр өчен Тургай социаль приюты дәүләт казна учреждениесе, Югары Утар психик тайпылышлары булган гражданнар өчен гражданнар өчен балалар интернат йорты дәүләт казна учреждениесе, Балкыш халыкка комплексы социаль хезмәт күрсәтү үзәге социаль хезмәт күрсәтү үзәген шулай ук каршы алыйк әле. 2022 ел эш нәтиҗәләре буенча Саба район социаль яклау бүлеге оешмалары алдынгы күрсәткечләргә ирештеләр. Шулай ук аларны дагын шушы зур уңышлары белән чын күңелдән котлыйбыз. Ура! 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 Мәйданга Марат Рафаэль улы Юсупов җитәкчелегендәге Саба район үзәк хастаханәсе, шулай ук Хабибуллина Ландыш Вакыйф кызы, Исмәгыйлев Илдус Шәрифулла улы җитәкчелегендәге Роспотребнадзор идарәсе территориаль бүлеге һәм гигиена һәм эпидемиология үзәге, һәм инде шулай ук Әскәрова Эльмира Якуб кызы җитәкчелегендәге 31 нче номерлы даруханә, Рафаэль Ринат улы җитәкчелегендәге Ак Барс Мед иминият компанияләре керә. Әйдәгез әле аларны чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итик әле. 2022 елда Сәламәтлек саклау милли проектының Беренчел сәламәтлек саклау системасын үстерү федераль проектын тормышка ашыру кысаларында Юлбат авылында, Яңа Мичән авылында яңа модульле ФАП төзелеп, кулланылышка кертелде. Роспотребнадзор һәм эпидемиология үзәкләре коллективы халыкның санитария иминлеген саклау һәм тәэмин итү, кулланучылар хокукларын яклау өстендә эш алып баралар. 31 нче номерлы даруханә халыкны тиешле дарулар белән тәэмин итә. Һәм шулай ук Ак Барс Мед компаниясе мәҗбүри медицина иминияте системасында 2004 нче елдан бирле эшли. Россиянең иң эре мәҗбүри медицина иминияте оешмаларының топ унлыгына керә. Әлеге коллективларны чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Аларга бәйрәм сәламнәребезне җиткерәбез. Мәйданыбызга Саба районы дәүләт ветеринария берләшмәсен ветстанция ветеринар лаборатория 6 ветеринарный участок берләштерелгән коллектив килеп керә. Берләшмәдә бүгенге көндә 36 кеше хезмәт күрсәтә. Коллективның җитәкчесе Ганиев Зөлфәт Рифкать улы. Ветеринария табиблары крестьян-фермер хуҗалыкларындагы һәм шәхси хуҗалыктагы кош-корт, терлекчеләргә терлекчеләргә диагностик тикшеренүләр, йогышлы авыруларга каршы профилактик прививкалар үткәреп, әлеге көндә актив эш алып баралар. Аларны дагын чын күңелдән шушындый матур, Бөек Җиңү көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Ура! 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 Мәйданыбызга Красавин Сергей Валентинович җитәкчелегендәге Евроакцент Саба оешмасы атлый. 2022 елда оешма тарафыннан Шәмәрдән җирлегендә, Теләче авылында чистарту корылмаларына капиталь ремонт ясалды. Хәзерге вакытта оешма хезмәтчәннәре тырышлыгы белән Байлар Сабасы бистәсендә чистарту корылмаларын сафка бастыру эше төгәлләнү алдында тора. Чын күңелдән әлеге коллективны бәйрәм белән тәбрик итәбез һәм киләчәктә дә хезмәт уңышлары телибез. Бәйрәм белән! Бөек Җиңү белән! Ура! Бәйрәм парадыбызны дәвам итеп, Каримов Илһам Җәләл улы җитәкчелегендәге ООО Сабыагрохим коллективы горур атлый. Әйдәгез әле аларны дагын чын күңелдән шушындый якты, матур, Бөек Җиңү көне белән чын күңелдән котлыйбыз. 2022 елда 5381 гектар әче җирләр известланды. Сатыш карьерында 25 мең тонна известь чыгарылды. Шәмәрдән минераль базасында 27532 тонна ашлама кайтарылып бушатылды. Әлеге коллективындагы шушындый авыр хезмәтләрендә бары тик алдагы көннәрендә уңышлар теләп, чын күңелдән бүгенге бәйрәм белән котлыйсыбыз килә. Ура! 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 Бәйрәмебезне Кәримуллин Рафаэль Котдус улы җитәкчелегендәге җаваплылыгы чикләнгән Саба тәрәзәләре оешмасы бизи. Саба тәрәзәләре үз эшләренең осталары булган югары квалификацияле 31 белгеч һәм эшче тупланган. Күп кенә эшчеләр завод оешуыннан беренче көннәреннән үк эшлиләр һәм төрле типтагы катлаулы тәрәзә һәм яхшы сыйфатлы итеп әлеге эшне башкаралар. Заводта югары сыйфатлы җиһазлар куллану нигезендә бөтен эшләр дә автоматлаштырылган. Чын күңелдән әлеге коллективны бәйрәм белән тәбрик итәбез. Бәйрәм белән сезне! Бөек Җиңү белән! Мәйданыбыз түреннән саклык банклары атларга әзер торабыз. Аларга дагын әйдәгез чын күңелдән шушындый матур бәйрәм белән котлау сәламнәрен юллыйк әле. Галиев Исхак Галимҗан улы җитәкчелегендәге акционерлык коммерция Ак Барс банкы. Өстәмә офислар барлык төп банк хезмәткәрләрен күрсәтә. Кредит бирү, физик һәм юридик затларга исәп-хисап хезмәтен күрсәтү, вкладлар ачу, карталар чыгару, сәүдә нокталарына терминаллар урнаштыру һәм башкалар. Шәрәфиева Фәридә Мансур кызы җитәкчелегендәге шулай ук Сбербанктагы Сабадагы өстәмә офисы шулай ук мәйданыбыз түреннән атлыйлар. Билалова Рәзинә Кәшәфетдин кызы җитәкчелегендәге Россельхозбанк 2020 елдан авыл җирлегендә өй алу, шулай ук йорт җиткерү өчен 3 процентлы авыл хуҗалыгы ипотекасы бирелә. Ә 2023 елдан торак йортларга ремонт эшләрен башкару өчен 5 процентлы кредит бирелә башлады. Чын күңелдән әлеге коллективны тагын бәйрәм белән тәбрик итәбез. Ура! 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 Мәйданыбызга Нигъмәтҗанов Фәрит Әлфәт улы җитәкчелегендәге Саба-Агро җәмгыяте атлый. Чын күңелдән аларны да бәйрәм белән тәбрик итәбез. Оешманың төп юнәлеше авыл хуҗалыгы техникасын сату, ремонтлау, кирәкле запас частьлар белән тәэмин итү. 2022 елда 490 миллион сумлык эш башкарылды. Барлыгы коллективта 32 хезмәткәр көч куя. Чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәбез! Җиңү килде илне сөендереп, Балкып атты матур җиңү таңы. Исән булсын әле ветераннар, Яшәсеннәр әле тагын, тагын. Бәйрәм белән, дуслар, Бөек Җиңү белән! Ахметханов Алмаз Фәрид улы җитәкчелегендәге җаваплыгы чикләнгән җәмгыяте Биектау сөт заводы коллективы мәйданыбыз түреннән горур атлыйлар. Әйдәгез әле, аларга тагын бер кайнар сәламнәребезне юллыйк. 2022 елда 55 038 тонна 23 килограмм сыворотка эшкәртеп, шуннан 2990 тонна 550 килограмм әзер продукция киптерелгән сыворотка җитештереп чыгарды. Бүгенге көндә җитештерелгән продукция Рәсәйнең күп төбәкләрендә сатыла башлады. Эшләрендә зур уңышлар теләп, аларга дагын чын күңелдән шушы матур бәйрәм белән котлыйбыз. Ура! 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 Мәйданыбызга Гомәров Рафаэль Илдар улы җитәкчелегендәге Ак Барс иминият, Нигъмәтҗанов Илшат Нәгыйм улы җитәкчелегендәге Росгосстрах һәм инде Дәминов Руслан Гарәфетдин улы җитәкчелегендәге Ресо Гарантия оешмалары килеп керде. Ак Барс иминият җәмгыяте 2011 елдан халыкка хезмәт күрсәтә. Агентлары һәр авыл җирлекләрендә иминиятләштерү эшләрен төгәл алып баралар. Росгосстрах 102 елда 102 елдан артык тарихы булган компания. Саба районында физик һәм юридик затларга намуслы итеп иминият хезмәте күрсәтә. Рисо Гарантия иминият җәмгыятенең Байлар Сабасы агентлыгы оешмасы. Шулай ук бәйрәмебез парадыннан атлый. Әлеге оешма 2018 нче елдан бик яхшы эш күрсәтеп килә һәм барлык кунакларыбызны бәйрәм белән тәбрик итә. Чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз сезне! Мәйданыбыз түренә Гайнетдинов Шәүкәт Әсхәдетдин җитәкчелегендәге Саба районы кулланучылар җәмгыяте берлеге коллективы атлый. Кулланучылар җәмгыятьләре берлеге системасы беренче кварталда 26 миллион 961 мең сумлык товар әйләнешен тәэмин итте. Әлфизә Мостафа кызы җитәкчелегендәге Саба аш-су җәмгыятендә 190 кеше хезмәт куя. Әлеге җәмгыять 40 балалар бакчасы, 21 мәктәп балаларын җылы һәм сыйфатлы ризык белән тәэмин итә. Кайнар ипи, камыр ризыклары, ярымфабрикатлар белән дә тәэмин итеп тора. Еллык нәтиҗәләр буенча аш-су җәмгыяте 30 тонна үз продукция җитештерде. Әзерләүләр өлкәсе 19 миллион 680 мең сумлык эш башкарылды дип әйтелә. Чын күңелдән әлеге коллективны тагын шушындый матур бәйрәм көне белән тәбрик итәбез. Бәйрәмебез парадын Закиров Илдар Газизулла улы җитәкчелегендәге 129 нчы номерлы янгын сүндерү бүлеге һәм Нуриев Фәргать Яхъя улы җитәкчелегендәге Саба районының ВДПО оешмасы сәламли. Янгын сүндерү бүлегенең төп вазыйфалары булып янгын сүндерү, юл-транспорт һәлакәтенә, төрле бәла-казага юлыгучыларны коткару, халыкка, оешма-предприятиеләргә төрле ярдәм күрсәтү тора. 2023 нче ел дәвамында алты янгын янгын сүндерүдә катнашалар, дистәләгән корылмаларны янгыннан коткаралар. ВДПО оешмасы 1998 нче елда оешкан. Бүгенге көндә оешмада дүрт кеше хезмәт куя. Оешма янгыннарны булдырмау буенча эшләр башкара. Чын күңелдән әлеге оешмаларга бәйрәм сәламнәребезне юлыйбыз. Бәйрәм белән, Бөек Җиңү көне белән! Мәйданыбыз түреннән Зарипов Рамазан Сәгыйть улы җитәкчелегендәге Рамазан Яшен коллективлары горур атлый. Әйдәгез әле аларны дагын чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Әлеге оешмалар районыбызны транспорт белән тәэмин итүдә хезмәт күрсәтә. Оешмаларда 103 кеше хезмәт куя, 137 транспорт берәмлеге теркәлгән. Төзелеш оешмаларына, авыл хуҗалыгы тармагына, мәктәпләргә, авыл советларына, спортка һәм башка оешмаларга транспорт хезмәте күрсәтә. 2022 елда 116 миллион 207 мең сумлык эш эшләнде. 39 мең йөк ташылды. 1 миллион 290 мең кеше йөртелде. Чын күңелдән әлеге коллективны дагын бәйрәм белән котлыйбыз. Ура! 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 Бәйрәм парадын Набиуллин Илнар Фәргать улы җитәкчелегендәге ПМК 159 оешмасы сәламли. ПМК 159 оешмасы елдан-ел үсә, елдан-ел яңа объектлар эшләнә. 2022 елда мәктәп, Объездной урамнарында җәяүлеләр өчен тротуар төзекләндерелде. Кызыл Мишә, Иске Мичән, Миңгәр, Саба сәләтле балалар мәктәпләрендә ремонт эшләре башкарылды. Икшермә кадет мәктәбендә мунча, сәхнә эшләнде. Саба больницасында инфекцион бүлектә ремонт эшләре башкарылды. Шулай ук 2022 елда үзара салым акчасына төрле ремонт эшләре эшләнде. 2022 елда әлеге оешма 263 миллион күләмендә эш башкарды. Чын күңелдән сезне бәйрәм белән котлыйбыз! Бәйрәм белән, дуслар! Бөек Җиңү белән! Акционерлык җәмгыяте торак коммуналь хуҗалыгының Саба күп тармаклы җитештерү предприятиесе коллективы мәйданыбыз түренә атлый. Һәм инде шулар белән берлектән Шәйхетдинов Айдар Зөфәр улы җитәкчелегендәге торак милкәтчелекләре ширкәтләренә хезмәт күрсәтү үзәге дәген бергә атлыйлар. Әйдәгез, аларны дагын чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Торак коммуналь хуҗалыгының Саба күп тармаклы җитештерү предприятиесенең җитәкчесе Хәбибуллин Илнур Габиз улы. Халыкны оешма, предприятиеләрне җылылык, су, канализация белән тәэмин итү, урамнарны чистарту, тәртиптә тоту, чүп, кардан арындыру, яшелләндерү эшләре алып бару һәм мунча хезмәте күрсәтә. Саба шәһәр җирлегеннән һәм авыллардан каты көнкүреш калдыкларын җыйнап чыгару һәм полигонга урнаштыру. Торак милкәтчелек хезмәткәрләре 2022 елның нәтиҗәләре буенча нигезендә республикада үткәрелә торган күп фатирлы йортларда иң яхшы идарә итүче оешма конкурсында икенче урынны яулады. Шушы бөек җиңүләре белән аларны дагын чын күңелдән котлыйк әле. Ура! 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 Мәйданга Галиев Алмаз Тәбрис улы җитәкчелегендәге Таттелеком оешмасы керә. 2022 елның интернет челтәренә 496 кабельле телевидениегә 872 хуҗалык, 2438 кеше мобиль элемтәсенә тоташтылар. Сатыш, Килдебәк, Тимершык, Эзмә, Иләбәр, Өтернәс авылларында тиз югарылыктагы интернетка тоташу мөмкинлекләре тудырылды. Быел Икшермә җирлегендә төзелеш эшләре башкарылачак. Әлеге коллективны да чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәбез. Күкләребез мәңге аяз булсын, Уф дип алмыйк әле сулышны. Төннәребез тыныч үтсен берүк, Беркайчан да күрмик сугышны. Бәйрәм белән, дуслар! Бөек Җиңү белән! Мәйданга Загидуллин Рафил Рафаэль улы җитәкчелегендәге Саба районара почтамты хезмәткәрләре атлый. Хәзерге көннәрдә дә Загидуллин Рафаэль Рафаэлевич җитәкчелеге астында Россия почтамтысының Саба районара почтамты бер дә сынатмый. Саба һәм Теләче районнары халкына 2022 елда 68 миллион 500 мең сумлык почта элемтәсе хезмәте күрсәтелде. Бөек Ватан сугышы чорында почта хезмәткәрләре сугышчылар белән беррәттән онытылмаслык дан яуладылар. Алар Бөек Җиңүне якынайтуга зур өлеш керттеләр. Ул елларны сугыштагы гаскәрләргә бер айга 70 миллион хат һәм 30 миллион гәҗит тапшырылды. Бүгенге көндә Саба районара элемтә үзәге 525 кешелек коллективны берләштерә һәм биш район халкына почта хезмәте күрсәтә. Чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз аларны! Мәйданга Якупов Рөстәм Шыгаеп улы җитәкчелегендәге район электр челтәре коллективы һәм Галимҗанов Рафил Хакимҗан улы җитәкчелегендәге Татэнергосбыт оешмасы керә. Саба район электр челтәре Саба һәм Теләче районнары биләмәсендә урнашкан Тугыз подстанциянең 705 комплект трансформатор пунктына, 838 километр озынлыгындагы югары көчәнешле һәм 841 километр түбән көчәнешле электр линияләренә, физик һәм юридик затларга хезмәт күрсәтә. Татэнергосбыт акционерлык җәмгыяте оешмасында сигез кеше эшли. Саба районы буенча 13100 физик затка, юридик затлар буенча 536 оешмага хезмәт күрсәтә. 2022 нче елда республика күләме буенча юридик затлар арасында икенче урынга лаек булды. Чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәбез! Бәйрәм белән, дуслар! Бөек Җиңү белән! Ура! Мәйданыбызга Сабэнергосервис хезмәткәрләре атлый. Әлеге оешманың җитәкчесе Яхин Айдар Айрат улы. Аларны тагын бер чын күңелдән сәламлик әле. ООО «Сабэнергосервис» оешмасы райондагы бөтен бюджет оешмаларына хезмәт күрсәтә. Райондагы урам утларын төзекләндерү эшләрен алып бара. 2022 елда оешма 41 миллион 281 меңлек эш башкарды. Оешмада бүгенге көндә барлыгы 15 кеше хезмәт күрсәтә. Чын күңелдән бүгенге матур бәйрәм көне белән аларны дагын котлыйк әле. Ура! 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 Бәйрәм парадын Мөхетдинов Ирек Исмәгыйль улы җитәкчелегендәге Сабагаз идарәсе коллективы бизи. Әлеге идарә 2022 елны Татарстан Республикасында дүрт районда барлыгы 3338 километр газ үткәргеченә, 50 мең газлаштырылган фатирга, Сәнәгать һәм коммуналь көнкүреш объектларына хезмәт күрсәтеп, авариясез һәм өзлексез кулланучыларны барлыгы 164 миллион, шул исәптән халыкны 121 миллион кубометр табигый газ белән тәэмин итте. 645 фатир, 41 сәнәгать-авыл хуҗалыгы һәм коммуналь көнкүреш объектлары газ үткәргечләренә тоташтырылды. Бүгенге көндә Россия Федерациясе Президенты Владимир Владимирович Путинның 2021 елның 1547 нче Указы нигезендә зур күләмдә халкын яңа фатирларын газлаштыру эшләре дәвам итә. Колоннада алдынгылар Иванов Ленар Александрович, Шиабутдинов Ильяс Нургали улы, Гатиятуллин Данил Дамир улы белән бер рәттән оешма ветераннары, намуслы хезмәт итеп, Лаеклы ялга чыккан ветераннар атлый. Чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз! Бәйрәм белән, Бөек Җиңү белән! Мәйданыбыз түреннән Татавтодор акционерлык җәмгыяте Саба филиалы хезмәткәрләре атлый. Әлеге коллективның җитәкчесе Гарипов Марат Гарәфетдин улы. Оешма ел әйләнеше 328 километр юлны тәртиптә тота. 2022 елда 1 миллиард 106 миллион сумлык юл төзү һәм ремонт эшләре башкарды. Барлыгы 31 километр юл асфальт белән түшәлде. Бүгенге көндә Татавтодор акционерлык җәмгыяте Саба филиалында 2023 елның планнарын үтәү өчен барлык материаллар да тупланды. Хәзерге вакытта юлда ремонт эшләре башкарыла. Оешма 2023 елда бирелгән планнарны үтәү өчен тулы куәтендә эшкә кереште. 2023 елда Татавтодор акционерлык җәмгыяте Саба филиалы каршында 1 миллиард 681 миллион сумлык эш башкаруы күздә тотыла. Киләчәк эшләрендә дәген, хәзерге эшләрендә дәген аларга чын күңелдән уңышлар телибез. Ура! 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 Бәйрәмебезне Республика инвентаризацияләү бюросы акционерлык җәмгыятенең Саба бүлекчәсе Җитәкчеләре Сөнгатуллин Ринат Равил улы, шулай ук Зиятдинова Рәмзинә Гадел кызы җитәкчелегендәге Дәүләт теркәү, кадастр һәм картография федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарәсенең Саба һәм Теләче районнары буенча муниципальара бүлеге һәм шулай ук Багманова Алсу Рифкать кызы җитәкчелегендәге Татарстан Республикасында дәүләт һәм муниципаль хезмәт күрсәтү күпфункциональ үзәге Дәүләт бюджет учреждениесенең Саба филиаллары атлый. Әлеге оешмалар да Җиңү бәйрәмен зур уңышлар белән каршы алалар. Чын күңелдән әлеге оешмаларны да без бәйрәм белән котлыйбыз һәм аларга үзебезнең бәйрәм сәламнәребезне җиткереп калабыз. Алдагы елларда да зур уңышлар телибез. Буыннардан буыннарга күчә батырларның гомере җыр булып. Илне яратудан өстен хис юк, чын батырлык, илгә тугрылык. Бәйрәм белән, дуслар! Бөек Җиңү көне белән! Мәйданга Мөхтәсимов Марат Мәҗит улы җитәкчелегендәге Пенсия һәм социаль иминият фондының Татарстан Республикасы бүлегенең Саба районында клиентлар белән эшләү хезмәте хезмәтчәннәре атлый. 2023 елның 1 гыйнварыннан кергән үзгәреш буенча, Россия Пенсия фонды Социаль иминият фонды белән берләшеп, Россия Социаль фонды буларак хезмәт күрсәтә башлады. Бүлек барлык яшьтәге гражданнарга да хезмәт күрсәтә, шәхси счетлар ача, ана капиталын куллану буенча гариза кабул итә. Пенсия бүлгәләү өчен кешенең барлык хезмәт юлы дәвамында пенсия хокукларының учетын алып бара, пенсия билгели һәм түли, шулай ук вакытлыча эшкә яраклыкны югалту пособиесен, йөкле хатын-кызларыбызга декрет, яшь ярымга хәтле бала карау пособиесен, бердәм универсаль пособие түләү дә фонд тарафыннан актив башкарыла. Әлеге коллективны чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Парадыбызны Шафиков Айрат Фәзихулла улы җитәкчелегендәге унынчы номерлы федераль салым җыю инспекциясе хезмәткәрләре дәвам итә. Оешма алты районга хезмәт күрсәтә, Саба, Кукмара, Теләче, Балтач, Мамадыш, Балык Бистәсе районнары. Бүгенге көндә безнең оешмада 100 дәүләт хезмәткәре эшләй. Хезмәтебезнең төп максаты булып салым җыемнарын бюджетның барлык дәрәҗәләренә түләүне арттыру, түләнмәгән салымнарның күләмен киметү буенча реаль булган һәм контроль эш методларын тагын да камилләштерү һәм бергә туплауга юнәлтү тора. Әлеге коллективны чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәбез! Бәйрәм белән, дуслар! Бөек Җиңү көне белән! Ура! Мәйданга Хисамов Рифат Револь улы җитәкчелегендәге Олимп спорт мәктәбе, спорткомплекс коллективлары керә. Районыбызда 2000 нче елдан эшләп килүче спорт мәктәбендә бүгенге көндә 708 яшь спортчы шөгыльләнә. Милли көрәш, бокс, дзюдо, самбо, тхэквондо, алкалы хоккей, чаңгыда йөрү, футбол, картинг, фигуралы шуу, суда туп белән уйнау, йөзү серләренә 25 талантлы, беренче һәм югары категорияле тренерлар өйрәтә. Директор Хисамов Рифат Револь улы җитәкчелегендәге алыштыргысыз спорт мәктәбе хезмәткәрләре ай саен район ярышларын үткәрәләр. Алар арасында чаңгы ярышлары, Сабантуй, Яшьләр көне, Физкультурачылар көне һәм башкалар булып тора. Тренерларның эш тәҗрибәсе арту белән ярышларда катнашу нәтиҗәлелеге дә артты, бигрәк тә бокс, көрәш, спорт көрәше, самбо, Картинг, чаңгы ярышлары кебек спорт төрләре буенча. Чын күңелдән бәйрәм белән сезне! Мәйданга Сафина Гөлназ Илдус кызы җитәкчелегендәге Саба йөзү бассейны физкультура-сәламәтләндерү комплексы килеп керде. Биредә 39 кеше хезмәт куя. Бассейн үзебезнең район спорт сөючеләренә генә түгел, күрше-тирә район халкына да күп еллар игелекле хезмәт итә. Саба йөзү бассейнында фитнес, ирекле йөзү, акваэробика, мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен түгәрәкләр эшли. Саба йөзүчеләре арасында Санкт-Петербург, Мәскәү, Саранск, Ижевск, Татарстан Республикасы шәһәрләрендә үткән ярышларда беренчелекләрне яулаган Рафиков Амир, Шәйхетдинов Нур, Фәсхетдинов Әмир, Галимҗанов Тимерхан, Нәбиев Даниярлар бар. Чын күңелдән йөзүчеләребезне һәм әлеге коллективны бәйрәм белән тәбрик итәбез! Ура! Мәйданыбыз түренә Габделманов Рамил Нурулла улы җитәкләгән Сабантуй спорт мәктәбе хезмәткәрләре килеп керде. Бүгенге көндә стендта ату, ат спорты, биатлон һәм баскетбол спорт төрләре үсеш ала. Спорт мәктәбе эшләгән дәвердә бер халыкара класслы спорт мастеры, өч спорт мастеры һәм биш спорт мастерына кандидат, стендта ату һәм биатлон буенча беренче разрядлы өч спортчы әзерләнгән. Шулай ук халыкара, бөтенроссия һәм республика күләмендә узган ярышларда катнашып, Спортчылар Рәсәй Федерациясе һәм Татарстан Республикасы спорт җыелма командаларына керделәр. Россия җыелма командасында өч, республика җыелма командасында 15 спортчы исәпләнә. Юкка гына Сабантуй мәктәбе менә инде өч ел рәттән республика күләмендә уздырылган иң яхшы спорт мәктәпләре конкурсында икенче урынга лаек булып, Спорт министрлыгы исеменнән диплом белән бүләкләнә. Чын күңелдән бәйрәм белән! Ура! Мәйданга Багманов Артур Фидәил улы җитәкчелегендәге Саба Арена спорт мәктәбе коллективы керә. Саба Арена спорт мәктәбендә 368 спортчы шөгыльләнә. Аларны 6 югары квалификация категорияле, 2 беренче категорияле, 2 икенче категорияле тренерлар тәрбияли. Россия күләмендә үткәрелгән Россия спортын цифрлы трансформацияләү 2022 конкурсында иң яхшы спорт оешмасы булып танылды. Татарстан Республикасы спорт мәктәпләре арасында рейтингта 2021 ел нәтиҗәсе буенча 60 спорт мәктәбе арасында сигезенче урында тора. Ярышларда катнашу нәтиҗәләре буенча бүгенге көндә шөгыльләнүчеләргә 115 спорт разряды бирелгән. Чын күңелдән әлеге коллективны бәйрәм белән тәбриклибез! Аларга алдагы елларда зурдан-зур уңышлар һәм зур җиңүләр теләп калабыз. Бәйрәм белән сезне! Бөек Җиңү белән! Мәйданыбыз түренә Аубакиров Алмаз Газимҗан улы җитәкчелегендәге Алмаз мебель компаниясе хезмәткәрләре атлый. Әйдәгез әле аларны да чын күңелдән шушындый матур бәйрәм белән тәбрик итик. Оешма 2009 елдан башлап үзебезнең Саба һәм күрше-тирә районнарны сыйфатлы йорт җиһазлары белән тәэмин итүдә уңышлы эшләп килә. Компаниянең кибетләре Саба районы үзәгеннән тыш, Арча, Казан шәһәрләре һәм Теләче авылларында урнашкан. Агымдагы елда коллективта өстәмә эш урыннары булдыруга да ирешелде. Коллектив барлык сабалыларны, кайткан кунакларны Бөек Җиңү көне белән тәбрик итә. Ура! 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 Мәйданга Гарипов Рамил Рәшит улы җитәкчелегендәге Умырзая авыл хуҗалыгы эшкәртү сату-куллану кооперативы хезмәткәрләре килә. Әлеге кооператив 2009 елда оешкан. Бүгенге көндә ул район җирлеген генә түгел, республиканың, Рәсәйнең күп кенә нокталарын, Саба, Кукмара балалар бакчаларын һәм мәктәпләрен югары сыйфатлы хәләл ит белән тәэмин итә. Шулай ук Сабада Гали Закир һәм Закир Йосып, Теләчедә Ленин, Шәмәрдән бистәсендә Лермонтов, Казан шәһәрендә Аграр урамы адреслары буенча урнашкан азык-төлек кибетләре бар. Чын күңелдән әлеге коллективны бәйрәм белән тәбрик итәбез. Бәйрәм белән сезне! Бөек Җиңү көне белән! Ура! Мәйданга Мостафин Айдар Ибраһим улы җитәкләгән сәүдә челтәре коллективы атлый. Сәүдә челтәре халыкка 2022 махсуслаштырылган кибет һәм 2 кафе, 20 торак пунктта халыкка хезмәт күрсәтә. Шулай ук автолавка көндәлек сату нокталары булмаган авылларга йөри. Татарстанныкын сатып ал проектын тормышка ашыру кысаларында Татарстан Республикасында җитештерелгән продукциясенә өстенлек бирә. Чын күңелдән бәйрәм белән сезне! Ура! Әлеге минутларда мәйданга сәүдә үзәге хезмәткәрләре һәм эшмәкәрләре килеп керде. Хасанов Наил Мөбәрәк улы, Кәримов Булат Ринат улы, Гыйльмиев Илфат Фәрит улы, Зарипов Илшат Фәрит улы, Вәлиуллин Алмаз Тәлгать улы, Тимуршин Фәрит Рушан улы, Шәвәлиев Айдар Айрат улы, Мөбәрәкҗанов Илнур Фәрит улы, Саба Ирсу коллективы. Ибрагимов Наил Дамир улы, Сабирҗанов Салават Миннегали улы, Мөхәммәдиева Лилия Владимировна, Галимова Гөлнара Хәмит кызы, Гафиятуллина Әлфия Рафаэль кызы, Давлетшина Илсияр Владиковна, Кәримова Гөлсинә Исмәгыйль кызларына без бәйрәм сәламнәребезне юллыйбыз. Һәм шулай ук бәйрәм сәламнәребезне Магнит, Пятерочка, Герат, Линда, Дом быта, семья үзәге хезмәткәрләренә дә юллыйбыз. Бәйрәм белән сезне! Бөек Җиңү көне белән! Ура! Хөрмәтле сабалылар, кайткан кунаклар, мәйданыбыз түренә авыл җирлекләре делегацияләре керә. Әйдәгез аларны дагын чын күңелдән бәйрәм белән котлыйк. Әгъләмзянов Алмаз Рәхимзян улы җитәкчелегендәге Саба муниципаль районы Арташ авыл җирлеге. 2022-2023 елда булган уңышлар, үзгәрешләргә күз салсак, Язлы Арташ авылында урам юлы эшләнде. Ике басу Арташ авылында агачлар киселде һәм Язлы Арташ авылындагы карт Тауларны кисеп, елгалы чистарту эшләре алып барылды. Олы Арташ авылында балалар мәйданчыгы урнаштырылды. Җирләребездә яңа йортлар җиткерү, авыл территорияләрен комплекслы үстерү дәүләт программасы нигезендә дә алып барылды. 2022 елда Икебасу Арташ авыл мәчетендә зур ремонт эшләре алып барылды. 2022 елда җирлегебездә 11 сабый дөньяга аваз салды. Өч гаилә коручылар саны тагын да артты. Чын күңелдән бәйрәм белән сезне! Ура! Мәйданга Сафин Айрат Камил улы җитәкчелегендәге Олы Кибәче авыл җирлеге атлый. Олы Кибәче авыл җирлеге 2022 нче ел нәтиҗәләре буенча Авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан уздырылучы Мал санын саклаучы иң яхшы авыл җирлеге башлыгы конкурсында җиңүче булды. Җирлектә Саба районындагы бүгенге көндә бердәнбер сугыш ветераны булып калган Төбәк авылыннан Әлмиев Хаҗиәхмәт Галиәхмәт улы яши. Аңа быел 103 яшь тулды. Үзара салым акчасы хисабына юллар, балалар мәйданчыклары төзекләндерелде. Бөек Ватан сугышы ветераннары хөрмәтенә һәйкәл салынып, аны ачу тантанасы оештырылды. Кече Кибәче авылы уртасында Гарәфетдин чишмәсе ачылып, халыкка кулланылышка тапшырылды. Чын күңелдән бәйрәм белән сезне! Мәйданыбыз түренә Сәфәргалиев Рәфис Зөфәр улы җитәкчелегендәге Олы Нырты авыл җирлеге хезмәткәрләре атлый. 2022-2023 елда булган уңышлар, үзгәрешләр, үзара салым акчасына һәм ЧПС программасы буенча Олы Нырты, Завод Нырты, Урта Нырты һәм Чәбия Чүрчи авылларында урам юллары каралды. Урта Нырты авылында 45 урынлы авыл клубы файдалануга тапшырылды. Шул ук авылда мәчеткә нигез салынды. Чәбия Чүрчи авылында үзара салым акчасына памятник төзелде. Авыл территориясе комплекслы үсеше нигезендә Завод Нырты авылында бер торак йорт сафка бастырылды. Чын күңелдән бәйрәм белән сезне! Ура! Гарипов Алмаз Гаптелхак улы җитәкчелегендәге Олы Шыңар авыл җирлеге вәкилләрен сәламлибез. Авыл җирлеге биш авылны берләштерә. Барлыгы 425 хуҗалыкта 898 кеше исәпләнә. Авыл җирлеге буенча биш гаилә яңа йорт җиткезде. 2023 нче елда ике йорт төзү программасына кертелде. 2022 нче елда җыйналган үзара салым акчалары авыл урамнарын төзекләндерүгә тотылды. Барлыгы 451 километр юл төзекләндерелде. Безнең авыл җирлегендә халыкның күпчелеге мал асрап көн күрә. Барлык мөгезле эре терлекнең саны 672, сыерлар 292. Баш, чын күңелдән әлеге җирлекне бәйрәм белән тәбрик итәбез. Мәйданыбыз түренә Әхмәдуллин Илгизәр Роберт улы җитәкләгән Югары Симет авыл җирлеге хезмәткәрләре атлый. Аларны чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Югары Симет авылында үзара салым акчасына ДПО бинасы ремонтланды. Түбән Симет авылында үзара салым акчасына юл эшләнде. Безнең җирлектә барлык бюджет учреждениеләре яңа, яхшы хәлдә. Авылларда юллар төзекләндереп бетү алдында тора. Урамнарда электрны аз тота торган лампалар яна башлады. Спорт буенча да сынатмыйбыз, волейбол һәм милли көрәштә җирлек командаларыбыз районда алдынгы урыннарны биләп торалар. Бәйрәм белән сезне! Парадыбызга Нуриев Ринат Хәмит улы җитәкчелегендәге Явлаштау авыл җирлеге атлый. Җирлектә барлыгы 205 хуҗалык бар һәм 645 кеше яши. 2022 елда башкарылган эшләрне санап китмичә булмый. Явлаштау авылында ЧПС программасы нигезендә 2 миллион 452 мең сумлык юл ремонты эшләре башкарылды. Мишәбаш авылында 500 мең сумлык балалар мәйданчыгы төзелде. Үзара салым һәм грант акчаларына 5 миллион 343 мең сумлык юл төзекләндерү эшләре башкарылды. Бәйрәм белән сезне! Бөек Җиңү көне белән! Мәйданга Әхмәтов Райнур Гыйльфан улы җитәкчелегендәге Эзмә авыл җирлеге башкарма комитеты хезмәткәрләре атлый. Җирлекнең өч авылында, Эзмә, Иләбәр, Өтернәс, 4 километр озынлыктагы 109 миллион 462 меңлек асфальт юл эшләнде. Эзмә һәм Иләбәр авылында яшь специалистлар өчен өч арендный йорт төзелеп тапшырылды. Шулай ук җирлектә авыл җирлегенең комплекслы үсеше дәүләт программасы нигезендә дүрт гаиләгә йорт төзелеп тапшырылды. Үзара салым акчасына Эзмә, Иләбәр, Пүкәл авылларында спорт һәм балалар мәйданчыклары төзелде. Өтернәс белән Пүкәл авыллары арасы 730 метр озынлыкта таш юл белән түшәлде. Өтернәс авылында светодиод яктырткычлар сафка куелды. Чын күңелдән бәйрәм белән сезне! Ура! Мәйданга Гайнетдинов Дамир Мидхәт улы җитәкчелегендәге Иштуган авыл җирлеге вәкилләре атлый. Иштуган авыл җирлегенә Иштуган тимер юл разъезды бистәсе керә. Җирлектә барлыгы 222 хуҗалык бар һәм 564 кеше яши. 2019 2023 елларга гражданнарны авария хәлендәге торак фондыннан күчерү буенча республика адреслы программасы буенча 8 миллион 700 мең сумлык дүрт йорт төзелеп тапшырылды. Үзара салым акчасына 896 мең сумлык юл төзекләндерү эшләре башкарылды. Саба районы халкын һәм предприятиеләрен өзлексез электр белән тәэмин итү өчен Кукмара районы подстанциясеннән 10 мең вольтлы резерв линиясен монтажлау буенча эшләр башкарылды. Чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәбез. Бәйрәм белән! Бөек Җиңү белән! Ура! Мәйданыбыз түренә Саба муниципаль районы Килдебәк авыл җирлеге хезмәткәрләре атлый. Әлеге җирлекнең башлыгы Заһидуллин Нияз Наил улы. 2022 елда авыл биләмәләрен комплекслы үстерү дәүләт программасы нигезендә Туктар авылында бер йорт эшләнелде. Килдебәк авылында 179 да 8 метр озынлыкта 592 мең 500 сумлык Туктарда 72 2500 озынлыктагы 227 500 сумлык, Мәрдән авылында 34 500 сумлык юл төзелде. Җирлектә юлларда барлыгы 95 мең сумлык ремонт эшләре башкарылды. Авыр халкы өчен Туктар мәчетендә 390 меңлек төзекләндерү эшләре башкарылды. Чын күңелдән бәйрәм белән сезне! Парадыбызны Гыймадиев Айзат Рамил улы җитәкчелегендәге Корсабаш авыл җирлеге дәвам итә. Ел дәвамында концерт-театрлар куелды. Яңа ел, Халыкара хатын-кызлар бәйрәме, Ватанны саклаучылар көне, Нәүрүз, Җиңү көне, Сабантуй кебек зур бәйрәмнәр гөрләп үтә. Шулай ук җирлек спортны да үз итә. Волейбол, баскетбол, йөзү, мылтыктан ату, пляжный волейбол, җиңел атлетика һәм чаңгы ярышы буенча призлы урыннарны алалар. Иң зур төзелешләрдән безнең авыл җирлеге биләмәсендә җаваплылыгы чикләнгән Словакиянең Бранко Рус җәмгыяте тарафыннан елына 4 миллион күркә йомыркасы чыгарырга планлаштыручы инкубатор төзелде. Ә инде гомумән алганда тарихка күчкән соңгы ел безнең авыл җирлеге өчен әһәмиятле вакыйгаларга бай булды. Чын күңелдән әлеге җирлекне бәйрәм белән тәбрик итәбез. Мәйданыбыз түренә Мичән авыл җирлеге хезмәткәрләре атлый. Җирлекнең башлыгы Гәрәев Айзат Әхмәтгали улы. Яңа Мичән авылында модульле фельдшер-акушерлык пункты төзелде. Үзмәшгульләрдән кергән акчага Яңа Мичән Ленина урамына язган язгы сулар җыелып тормасын өчен юлга аркылы торба салынды. Керәнне авылында Бөек Ватан сугышында катнашкан истәлегенә монумент төзелде. Яңа Мичән авылына кергәндәге Мишә елгасы аша салынган күпердә капиталь ремонт эшләре башкарылды. Керәнне авылының Школьная урамында федераль программа буенча юл салынды. Чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз әлеге җирлекне. Парадыбызны Мәүлетов Булат Миндрахман улы җитәкчелегендәге Түбән Шытсу авыл җирлеге хезмәткәрләре дәвам итә. 2022 елда Икътисад министрлыгы аша бирелә торган Бер миллион ярым грантка ия булдык. Ул акчаларга Түбән Шытсу һәм Елыш авылларында балалар мәйданчыгы эшләнелде. Югары Шытсу авылында юл ремонтланды. Үзара салым акчаларына зират коймалары яңартыла, юллар саныла. Җирлектә Сабин оешмасы җиләк үстерү буенча теплицалар комплексы төзелешен алып бара. Монда өстәмә 20 кешегә эш урыны булдырылачак. Чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәбез. Шулай ук бүген җирлек башлыгы Булат Миндрахман улының туган көне, аны да тәбриклик әле! Бәйрәм белән, Бөек Җиңү белән! Бәйрәм парадыбызны дәвам итеп, мәйданыбыз түренә Сатыш авыл җирлеге хезмәткәрләре атлый. Авыл җирлегенең башлыгы Шәфигуллин Фаил Фәхим улы. Сатыш авыл җирлеге биш авылны берләштерә. Җирлектә 372 хуҗалык бар, 1234 кеше яши. 2022 елда җирлектә 17 бала дөньяга килгән. Җирлектә 6 крестьян-фермер хуҗалыгы һәм 16 шәхси эшмәкәр үз эшен алып бара. 2022 елда Икътисад министрлыгы аша бирелә торган миллион ярым грантка иян булган. Ул акчаларга Аккүл Бигәнәй авылында спорт мәйданчыгы төзелгән. Сатыш авылында Джупон технологиясе буенча элемтә линиясе төзү буенча эш башкарылды. Чын күңелдән әлеге җирлекне дәген бүгенге бөек Җиңү көне белән котлыйбыз. Рәхмәт сезгә! Ура! Парадыбызда Иске Икшермә авыл җирлеге вәкилләрен сәламлибез. 2022 елда җирлектә республиканың Президенты Рөстәм Нургалиевич һәм районыбыз башлыгы Рәис Нургалиевич ярдәме белән күп кенә төзелеш һәм ремонт эшләре алып барылды. Икшермә кадет мәктәбенә Кояшкай сәламәтләндерү лагере өчен банный комплекс белән летняя веранда площадка төзелде. Мәктәп янындагы стадионда хоккей коробкасы урнаштырылды. Иске Икшермә авылында тротуар җәелде. Чын күңелдән әлеге җирлек хезмәткәрләрен бәйрәм белән тәбриклибез! Чираттагы авыл җирлегебез Тимершык авыл җирлеге. Әйдәгез, аларны чын күңелдән сәламлик әле. Әлеге җирлекнең башлыгы Хаҗиев Айдар Хәнифулла улы. Тимершык авыл җирлеге 2022 елгы эшчәнлек нәтиҗәләрен исәпкә алып, район күләмендә беренче урынны яулады. Җирлектә халыкка яшәеш алып бару өчен барлык төр социаль үзәкләр эшләп тора. Юллар төзекләндерү, су системаларын яңарту, яңа йортлар төзү, урам яктырткычлар урнаштыру, оешмалардагы ремонтлар барсы да вакытында башкарыла. Шулай ук җирлегебез гражданнары белән берлектә иҗади һәм спорт чараларында да актив катнашып призлы урыннар яулыйлар. Әлеге җирлекне чын күңелдән бүгенге матур бәйрәм белән котлыйбыз. Ура! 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 Парадыбызны Хәйретдинов Радик Рамазан улы җитәкчелегендәге Шекше авыл җирлеге хезмәткәрләре дәвам итә. Шекше авыл җирлегендә бүгенге көндә 776 кеше яши. Барлыгы 286 хуҗалык исәпләнә. Шекше авыл җирлеге чишмәләренең төзеклеге белән аерылып тора. Шекше авыл җирлегендә ел саен диярлек региональ Бал бәйрәме үткәрелә. Шекше авыл җирлеге хоккей командасы район буенча үткәрелүче хоккей ярышларында ел саен призлы урыннар яулый. Шекше авылы егетләре Казан командаларында чыгыш ясый. Бәйрәм белән сезне! Бөек Җиңү белән! Ватанының горурлыгы, яшәүнең хозурлыгы, гасырларга торырлыгы, Җиңү көне! Җиңү көне! Мәйданга Шәмсиев Талиб Рәшит улы җитәкчелегендә Саба район муниципаль районы Юлбат авыл җирлеге атлый. Юлбат авыл җирлеге дүрт авылны берләштерә. Җирлектә 302 хуҗалык бар, 763 кеше яши. 2022 елда җирлектә 9 бала дөньяга килгән. Җирлектә 16 крестьян-фермер хуҗалыгы, 10 шәхси эшмәкәр һәм 6 кооператив үз эшчән алып бара. 2022 елда авыл биләмәләрен комплекслы үстерү дәүләт программасы нигезендә Йосыф Алан авылында беренче йорт эшләнде. Барлыгы җирлек буенча 13 миллион 830 мең 558 сумлык эш башкарылды. Әлеге зур эшләре белән чын күңелдән әлеге җирлекне бәйрәм белән котлыйбыз. Ура! Бәйрәм парадын Гатиятуллин Азат Хөрмәт улы җитәкчелегендәге Мишә авыл җирлеге башкарма комитеты дәвам итә. Соңгы елларда җирлекне яшелләндерү һәм төзекләндерү буенча зур эшләр башкарыла. Сабабаш һәм Лесхоз бистәсендә юл төзекләндерү эшләре башкарылды. Лесхоз бистәсе эчендә урнашкан оешмаларга илтүче җәяүле тротуар салынды. Кукмара урамында урнашкан күлгә капиталь ремонт, Сабабаш торак пунктында Каскаш елгасының яр буен чистарту эшләре башкарылды. Лесхоз бистәсендә Наш двор программасы буенча күп фатирлы йорт ишек алды төзекләндерелде. Чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәбез! Бәйрәм белән! Бөек Җиңү көне белән! Мәйданыбыз түреннән Шәмәрдән авыл җирлеге атлый. Әлеге җирлекнең җитәкчесе Айдар Наил улы. Шәмәрдән авыл җирлеге составына өч торак пункт керә, Шәмәрдән, Мичанбаш, Кырбаш авыллары. Гомуми халык саны 6343 кеше тәшкил итә. Бүгенге көндә торак пунктларда уңайлы яшәү өчен барлык шартлар да тудырылган. Өч балалар бакчасы, лицей, сәнгать мәктәбе, Яшьлек яшьләр үзәге, Шәмәрдән участок хастаханәсе, плазма үзәге, күз хирургиясе үзәге, Балкыш реабилитация үзәге һәм башка социаль әһәмиятле объектлар эшли. Ел саен җирле әһәмияттәге юлларны норматив хәлгә китерү, Безнең ишегалды программасы буенча күп фатирлы йортлар территориясен төзекләндерү, күп фатирлы йортларны капиталь ремонтлар буенча эшләр алып барыла. Әлеге җирлекне бүгенге Бөек Җиңү көне белән чын күңелдән котлыйбыз! Ура! Парадны Саба шәһәр җирлеге җирле үзидарә органнарын үз эченә, Саба шәһәр башкарма комитетын һәм Саба шәһәр җирлеге советын алган җирлек дәвам итә. Җирлек башлыгы Хәсәнов Расих Мөбәрәк улы, башкарма комитет җитәкчесе Гыйльманов Рашат Гыйлемхан улы. Бистәне төзекләндерү, матурлау, биредә яшәүче халыкка уңайлы шартлар тудыру өчен ел дәвамында күләмле эш алып барыла. Бистәбезнең иң заманча һәм матур урыннары дип җәяүлеләр урамы Закир Йосыпов урамын, Сабинка елгасы яр буен һәм паркларны атар идек. Социаль әһәмияткә ия булган биналар барысы да төзек, заманча рухта. Алга таба да заманга яраклашып, финанс чыганакларын уңышлы кулланып, халык белән бергә кулга-кул тотынышып эшләргә язсын дигән теләктә калалар. Чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәбез! Мәйданыбыз түренә Кави Байкиев исемендәге Икшермә кадет мәктәп-интернаты укучы кадетлар колоннасы килеп керә. Алар укуда һәрчак алдынгылар. Спорт, техник юнәлештә укучылар һәрдаим призлы урыннар алалар. Авиамоделирование түгәрәгендә шөгыльләнүче укучылар 11 призлы урын алганнар. Патриотик тәрбия бирү юнәлешендә мәктәп республика ярышларында алдынгы урыннарны яулый. Кадет мәктәбе быелгы елны зур уңышлар белән каршы ала. Рәсәй күләм фән олимпиадаларының муниципаль турында өч җиңүче, алты призлы урын, шулай ук республика күләм фән олимпиадасында татар теле фәненнән мәктәпләре арасындагы үткән фән олимпиадаларында дүрт җиңүче, тугыз призер бар. Агымдагы уку елында безнең укучылар төрле дәрәҗәдәге 154 конкурста катнашып, 134 призлы урын алдылар. Чын күңелдән әлеге коллективны бәйрәм белән тәбрик итәбез! Бәйрәм белән! Бөек Җиңү көне белән! Юнармейцы, юнармейцы, юнармейцы. Мәйданга Илнур Зөфәр улы җитәкчелегендәге Юн армия Бөтенроссия яшьләр хәрби-патриотик иҗтимагый хәрәкәте әгъзалары килеп керделәр. Әлеге оешманың барлыгы 432 әгъзасы бар. 2021 елда Вперед, юнармейцы! хәрби-патриотик ярышларының республика этабында җиңү яулаганнар. Җиңү республика хәрби-спорт уены, республикада беренче урын уңышлар аларга. Чын күңелдән котлыйбыз аларны. Мәйданга Айрат Камил улы җитәкчелегендәге Бөтенроссия ветераннар сугышчан туганлык иҗтимагый оешмасының Саба җирле бүлеге вәкилләре килеп керде. Бүгенге көндә оешмада 98 кеше бар. Саба районы буенча Афганистан, Төньяк Кавказ, Сирия һәм башка кайнар нокталарда хәрби бурычын үтәп кайткан егетләр саны 236 кешене тәшкил итә. Ныклы сәламәтлек телибез сезгә! Бәйрәм белән, егетләр! Мәйданга Марсель Нәкыйф улы Сабиров җитәкчелегендәге ил сафлары чик буе гаскәрләрендә хезмәт иткән егетләребез килеп керде. Аларны чын күңелдән шушындый матур Бөек Җиңү көне белән котлыйбыз. Алар һәрдаим җыелып, бер-берсенә ярдәм итеп яшиләр. Шушы бердәмлектә, бер йодрыкта тотучы булып Сабиров Марсель Нәкыйф улы тора. Сез безнең горурлыгыбыз. Бәйрәм белән котлыйбыз сезне! Ура! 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 Мәйданга Сөнгатов Шамсун Әкбәр улы җитәкчелегендәге ракета һәм артиллерия гаскәрләре ветераннары иҗтимагый оешмасы керә. Оешма эшчәнлеген күптән түгел генә башлап җибәрде. Бүгенге көндә аның барлыгы 67 әгъзасы бар. Районыбызда ракета һәм артиллерия гаскәрләрендә хезмәт итеп кайткан егетләр саны 100 кешене тәшкил итә. Кайнар бәйрәм сәламнәре юллыйбыз аларга. Бәйрәм белән, егетләр! Бөек Җиңү көне белән! Хөрмәтле сабалылар, әйткәнебезчә, бүгенге бәйрәм чарасын Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе турыдан-туры зәңгәр экраннарда алып бара. Зәңгәр экраннар каршында утыручыларга да кайнар бәйрәм сәламнәребезне юллыйбыз. Бәйрәм белән сезне! Җиңү алып килгән яз айларын һәрбер буын көтә өзелеп. Аны каршылаучы ветераннар әйтерсең лә, кала сөзелеп. Бөреләрен ачкан өметләре һаман нидер көтә сизенеп. Мәйданыбыз түренә Фидәил Вакказов җитәкчелегендәге Татарстан Республикасының Диңгез флоты ветераннары иҗтимагый оешмасының Саба районы вәкилләре килеп керде. Районда соңгы 20 елда диңгез флотында хезмәт иткән 200 дән артык кеше исәпләнә. Алар Балтыйк, Тыныч океан, Төньяк океан, Кара диңгез флотларында хезмәт иткәннәр. Рәхмәт сезгә, егетләр! Сез булдырасыз! Мәйданга 2023 елда язгы чыгарылыш армия хезмәтенә китүчеләр. килеп керде. Районыбыз Йошкар-Ола һәм Мәскәү астында урнашкан шефлыкка алынган хәрби частьлар белән хезмәттәшлек итә. Шул хәрби частьларда егетләребезнең күпләре хезмәт итеп кайттылар. Армия сафларына алыначак һәм алар үзләре алдына куйган бурычны үтәп, 365 көннән әйләнеп тә кайтырлар, Аллаһ бирса. Сез бүген горур, батыр һәм илебезгә кирәкле гражданнар. Уңышлар сезгә, егетләр! Исән-сау хезмәт итеп кайтыгыз. Сез, районыбыз горурлыгы! Хөрмәтле сабалылар, кайткан кунаклар, Саба районы хезмәт ияләренең бәйрәм демонстрациясен техника парады белән дәвам итәбез. Әлеге парадта иң беренче сафта Победа машиналары бара. Бүген Бөек Җиңүнең 78 еллыгына багышланган парадка районыбыз оешмалары бик ныклап әзерләнде. Сезнең хозурыгызда Татавтодор, Саба-Агро оешмасы Урал мотоциклы, Сабагаз һәм район электр челтәре, Аграр көллият, Яшел оешмалары, ГАЗ-69, Агрохимсервис, УАЗ машинасы, МТС оешмасы пушка таккан ЗИЛ-131, ПМК 159 машинасы УАЗ 469, 129 нчы номерлы янгын сүндерү часте бортлы УАЗ, Саба лесхозы УАЗ 3151 96 номерлы һәм Снеговолотоход кар һәм сазлыкта йөрү машинасы, СМ 581 02. ПМК Мелиорация пушка таккан ГАЗ-63 машиналарын тәкъдим итә. Хөрмәтле сабалылар, кайткан кунаклар, әлеге машиналар белән сезгә районыбызның мәчет каршында фото, видеога төшергә мөмкинлек булдырылачак. Шуның өчен читенсенмәгез. Матур техникалар белән бергә-бергә матур итеп фотога төшсәгез, бүгенге бәйрәм тагын да күңеллерәк булыр иде дигән теләктә калабыз. Бәйрәм белән сезне, Бөек Җиңү көне белән! Кадерле дуслар, мәйданыбыз буйлап җиңү белән ГАЗ-21 машинасы кайта. Менә тагын язлар җитте инде. Әмма быелгы яз бик үзгә. 78 ел элек шушы язлар җиңү алып килде бит безгә. Ә бит баксаң, күпме күз яшьләре, кан түгелде. Мәрхәмәтсез сугыш кырында. Кызганмады сугыш, корбан итте чәчкә кебек кызын, улын да. Сөйгән ярсыз калды хатын-кызлар, Улларын югалтты аналар. Әти сүзен әйтергә тилмереп, Яшен түкте сабый балалар. Бәйрәмебез парады буенча Урал мотоцикллары үтә. Әйдәгез әле аларга да үзебезнең бәйрәм сәламнәрен юллыйк әле. Инде без менә шушы бәйрәмебезне ямьләп, безнең күңелләребезгә тагын да җиңү рухы өстәп, бүгенге чарабызга әзерләп килгән техникалары өчен оешма җитәкчеләренә чын күңелдән рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бәйрәм белән! Бөек Җиңү көне белән! Чын мәгънәсендә менә шушы техникаларны, авыр йөк машиналарын, җиңел машиналарны, Урал мотоциклларын төзекләндереп ел саен тору ул җиңелләрдән түгел. Шуның өчен сезгә авыр һәм катлаулы, зур түземлек һәм сабырлык тори торган эшегездә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Барыгызны дагын бәйрәм белән! Ура! Яшь каеннар яфрак ярган чакта, Яшь каендай зифа егетләр, Ил бурычын иңнәренә салып, Утка төренеп, яуга керделәр. Җиңү көне җиңел бирелмәде, Җыр җырланмый шөһрәт-дан өчен, Йөрәк йорый Муса, Алиш өчен, Егермеләп миллион җан өчен. Тарих шаһит, үлмәс Карбышевлар, Әверелә бозга, ил сатмый. Татар улы батыр Газинурлар Күкрәкләре белән ут каплый. Яңгыра җыр, газиз илем өчен, Рәхмәт, Ватан, җиңдең, талпындың. Яңгыра җыр горурлыгы булып, Батырлыгы булып халкымның. Күргәнегезчә, мотоциклларыбызның хуҗалары үзләренең эшләрен тиешле дәрәҗәдә башкаралар һәм инде аларга кайнар сәламнәребезне юллыйбыз. Әле генә күреп үткәнегезчә, Олы Нырты авыл җиреннән килгән мотоциклларыбыз, Иксе Иске Икшермә авыл җирлегеннән килгән Татавтодор ачык акционерлык җәмгыятенә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә! Сезне барыгызны да Бөек Җиңү көне белән! Әлеге минутларда ООО Рамазан оешмасыннан ГАЗ-69 авыл авыр егерлекле йөк машинасы килеп керде. Әлеге Рамазан оешмасына чын күңелдән рәхмәт сүзләребезне әйтеп, сәламнәребезне юллыйбыз. Бәйрәм белән сезне, Бөек Җиңү көне белән! Шулай ук мәйданыбыздан Татавтодор, Сабагро оешмасы әзерләгән Урал мотоциклы һәм шулай ук Сабагаз, район электр челтәре, Агрокөллият, Яшен оешмалары әзерләп килгән ГАЗ-69 Җиңү машиналары үтте. Мәйданыбыз түренә аграр көллият Җит әзерләп алып килгән техникаларны күрергә мөмкинлек. ГАЗ-69 машинасы. Карагыз әле, ничек матур итеп бизәлгән, ничек яхшы итеп әзерләнгән әлеге машина. Шулай ук районыбыз авыл җирлекләре дә бүгенге бәйрәм парадына зур әзерлекләр белән килделәр. Бүгенге бәйрәмебезне Арташ, Нырты, Шыңар, Симет, Явлаштау, Курсабаш, Мишә, Мичән, Тимершык, Корсабаш авыл җирлекләреннән килгән УАЗ машиналары, Кибәче, Шытсу, Икшермә, Юлбат җирлекләре әзерләп алып килгән Урал мотоцикллары, Эзмә, Килдебәк, Шәмәрдән авыл җирлекләре алып килгән ГАЗ-69, Саба җирлеге нән җирлеге әзерләп алып килгән Волга машиналары бизи. Чын күңелдән аларны да бәйрәм белән тәбрик итәбез! Күргәнегезчә, хөрмәтле сабалар, кайткан кунаклар, менә сезнең алдыгыздан Саба электр челтәре үзләренең матур итеп ясалган, матур итеп бизәлгән һәм инде пушка таккан машинасын сезгә, сезнең хозурыгызга тәкъдим итә. Аларны чын күңелдән шушындый матур бәйрәм белән котлыйбыз. Ура! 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 Безнең алдыбыздан үз безгә үзләренең бәйрәм бәйрәм сәламнәрен оештырып Сабагаз оешмасы машинасы үтә. Әйдәгез аларны да сәламлик әле. Бәйрәм белән, Бөек Җиңү көне белән! Әлеге, әлеге минутларда мәйданыбыз түреннән горур йөк машиналарыбыз атлый. Әйдәгез әле аларга тагын бер сәлам бирик әле. Килдебәк авыл җирлеге әзерләп алып килгән машиналарыбыз үзләре матур, үзләре төзекләндерелгән, барлык уңайлыклардан китерелгән йөк машиналарыбызга сәламнәребезне юллыйбыз. Мәйданыбыз буйлап җиңү алып кайткан ГАЗ 69 машиналары үтә. Аларга да бәйрәм сәламнәребезне җиткереп калабыз. Бәйрәм белән сезне! Бөек Җиңү көне белән! Ура! Игенче авыл хуҗалыгы предприятиесенә зур сәламнәребезне юллыйбыз. Мәйданнан ПМК 159 оешмасы әзерләгән УАЗ машинасы үтә. Карагыз әле, әлеге машина безнең нинди Егәрле, нинди куәтле, карап торышка куркыныч булган пушка тагып бара. Чын күңелдән ПМК 159 җәмгыятенә күп сәламнәребезне юллыйбыз. Рәхмәт сезгә. Әлеге машиналар белән, кадерле дуслар, Саба Җәмигъ мәчете янында истәлеккә фотога да төшәргә мөмкин. Шуңа күрә шушыны да искә алыгыз, исәпкә алыгыз. Истәлек фотолары калсын әле бүгенге бәйрәмнән. Сабый Агрохим җәмгыятенең УАЗ машинасы үтә әлегесе вакытта мәйданыбыздан. Шулай ук ул да пушка таккан. Әлеге минутларда мәйданыбыз түреннән Мишә авылы җирлегеннән килгән ВАЗ машинасын сәламлибез. Аларга дагын чын күңелдән олуг рәхмәтләребезне җиткереп, бүгенге бәйрәмебез белән чын күңелдән котлыйбыз. Ура! Мәйданыбыз түреннән күргәнегезчә, белгәнегезчә, Явлаштау авылы җирлегеннән килгән шулай ук УАЗ машинасын сәламлибез. Чын күңелдән шулай ук бәйрәм белән, күкләребез аяз, илләребез тыныч булсын иде дигән теләктә калабыз. Җиңү килде илне сөендереп, балкып атты матур җиңү таңы. Исән булсын әле ветераннар, яшәсеннәр әле тагын, тагын. Шушындый матур шигъри юллар белән мәйданыбыз түреннән Мичән авыл җирлегеннән килгән УАЗ машинасы. УАЗ машинасы үтә. Әйтеп үткәнебезчә, шушындый техникаларны, шушындый машиналарны, авыр йөк машиналарын, мотоциклларны үзлә үзара сафта тотыр өчен күп сабырлык һәм күп көч кирәк. Шушы машиналарның хуҗаларына бетмәс, төкәнмәс сабырлык телибез. Алдагы тормыш юлларында бары тик яхшы уңышлар гына булсын иде дигән теләктә калабыз. Югары Симет авыл җирлегенә үзебезнең бәйрәм сәламнәрен җиткереп калабыз. Бәйрәм парадыбызны дәвам итеп, Тимершык авылы җирлегеннән килгән шулай ук УАЗ машинасы горур атлый. Аларны чын күңелдән бүгенге бәйрәм белән котлыйбыз. Исән-имин булыйк. Бергә-бергә матур ишеп, матур итеп ярдәмләшеп, авыр вакытларда ярдәм кулы сузып бер-беребез белән яшәргә язсын безгә. Күргәнегезчә, мәйданыбыз түреннән Сатыш авылы җирлегеннән килгән шулай ук УАЗ машинасы килеп керде. Сатыш авылы җирлегенә дә үзебезнең кайнар сәламләребезне юллыйбыз. Бәйрәм белән, Бөек Җиңү көне белән! Күргәнегезчә, белгәнегезчә, хөрмәтле сабалар, кайткан кунаклар, чираттагы безнең ВАЗ машинабыз Шыңар авыл җирлегеннән килгән. Һәм инде, әлбәттә, җирлек һәм оешма җитәкчеләренә олы рәхмәтләребезне җиткерәбез. Шушы техникаларны әзерләп алып килгән, мотоциклларны әзерләп алып килгән шушы машиналарның хуҗаларына олуг рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәм чираттагысы безнең пожарный оешмасыннан килгән ВАЗ машинасы сәламли. Күрәсезме? Кыр кухнясы таккан. Кирәк вакытта туктатып, җайлап кына куеп, рәхәтләндереп, нинди тәмле ботка пешерәсегез килсә, шуннан авыз итеп, әле күргәнегезчә, белгәнегезчә, кичә безнең Сабабызның үзәк мәйданында Сабабызның үзәк мәйданында шулай ук кыр кухнясыннан авыз итергә була иде. Чираттагы йөк машинабыз безнең Трейд Металл, Трейд Металл компаниясеннән килгән авыр йөк машинасы. Чын күңелдән, менә карагыз әле. Балалар сезгә чын күңелдән сәламлиләр. ГАЗ 52 машинасы сезнең хозурыгыздан үтеп бара әлеге минутларда. Парадыбызга ПМК Мелиорация оешмасының йөк машинасын каршы алабыз. Пушка белән ГАЗ-63 машинасы сезнең хозурыгыздан, сезнең алларыгыздан әкрен генә җайлап кына әлеге минутлардан чыгып барып үтә. Әлеге машина хуҗаларына шулай ук зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Киләсе елда да шушындый бөек Җиңү көнен бергә-бергә матур итеп, шушындый саф машиналар белән, рәхәтләндереп, көләч йөзләр белән каршы алырга язсын иде дигән теләктә калабыз. Бәйрәм белән сезне! Ура! Күргәнегезчә, белгәнегезчә, мәйданыбыздан саллы, егәрле йөк машинасы Катюша әкрен генә җайлап кына атлый. Саба коммуналь предприятиесенә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Шушылай матур итеп төзекләндереп торганнары өчен, елдан-ел безне шушындый зур егәрле машиналары белән сөендереп торганнары өчен аларга зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Киләсе елда да шулай ук Бөек Җиңү көннәрен исәнлектә, саулыкта бергә-бергә матур итеп каршыларга язсын иде дигән теләктә калабыз. Ура! Бәйрәм белән сезне, хөрмәтле сабалылар, хөрмәтле, кадерле кайткан кунаклар! Әлеге минутларда Саба МТС оешмасыннан авыл авыр егәрлекле машиналар үтеп бара, шулай ук артына пушка таккан. Чын күңелдән аларны да шушы бәйрәм белән котлыйбыз. Исән-имин булыгыз. Кайгы-хәсрәт күрми киләсе елларда да шушындый матур мәйданнарда, тыныч аяз күк йөзендә бергә-бергә шатлыклы, сөенечле хәбәрләр алып килеп кенә бер-беребез белән исәнләшергә, күрешергә язсын иде дигән теләктә калабыз. Бәйрәм белән барыгызны да! Зур рәхмәт сезгә! Саба лесхоз бистәсеннән снегобалатоход килеп керде мәйданыбызга. Күргәнегезчә, безнең монда матур итеп ясалган, матур итеп бизәлгән, үзенең күренми торган сеткалары куелган җайланмаларын япканнар. Һәм инде тәгәрмәчләре урына гусеницалардан ясалган җайланган, кайда гына барса да батмыйча, кирәк җиргә барып, әйбәт кенә, матур гына исән-сау әйләнеп алып кайта торган җайланмалардан ясалган безнең снегоболотоход машинасы үтеп китте. Зур рәхмәт сезгә! Ел саен якташыбыз, Олы Кибәчеле Рифкать Зиятдин улы Шафиков Җиңү парадының техник бизәлешенә үзеннән лаеклы өлеш кертә. Быел да Рифкать аганың Теләче районы Туган авыл рестораны биләмәсендә урнашкан ачык һавадагы музееннан килгән ГАЗ-51, ГАЗ-52, Волга машиналары һәм биш Урал мотоциклы бәйрәмебезне бизи. Аңа бәйрәм сәламнәребезне һәм рәхмәт сүзләребезне ирештерәбез. Шулай ук рәхмәт сүзләребезне янәдән менә Рифкать Зиятдин улы Шафиковка җиткерәсебез килә. Әйтеп үткәнебезчә, елдан-ел үзенең сафта торган машиналарын безнең сабалылар игътибарына, кайткан кунаклар игътибарына шушындый матур хозурлык күрсәтә алганнарына чын күңелдән рәхмәтләребезне әйтәбез. Беркайчан да сынатмыйча, матур итеп, киләсе елда да шушындый бөек җиңү көннәрен шушындый матур техникалар белән, матур йөк машиналары белән каршыларга язсын иде. Карагыз әле, Рифкать ага мәйданыбызда тынычлык күгәрченнәре очыра. Һәрвакыт яшәсен тынычлык, кадерле дуслар! Ура! Күргәнегезчә, белгәнегезчә, Рифкать Зыятдин улы безнең бер машина белән генә чикләнми. Бер-бер артлы матур, төзекләндерелгән, бар яктан да уңайлы, бар яктан да җайлы, буялган, ясалган, бизәлгән машиналарын бүгенге дә Бүгенге елыбызда да Бөек Җиңүнең 78 еллыгында да үзенең өлешен керткәне өчен Алланың рәхмәтләре яусын дигән теләктә калабыз. Күргәнегезчә, Катюша машинасы сезнең бәйрәмебез сәхнәсе алдыннан, сезнең алларыгыздан, сезнең хозурыгыздан әкрен генә, ашыкмыйча, җайлап кына атлап үтеп бара. Мәйданыбыздан хәрбиләр утырган газ машинасы үтеп бара. Ул безгә җиңү алып килә. Әйдәгез әле аларга да бәйрәм сәламнәребезне ирештерик. Күргәнегезчә, монда инде Бөек Ватан сугышында булган кулланган тырмалар, безнең төрле җайланмалар сезнең хозурыгызга күрсәтелгән. Хәзер инде кызганыч, мондый безнең җайланмалар юк, барысы да гына современный, барысы да гына заманча яраклаштырылган кораллар булып исәпләнә. Шуның өчен әлеге барлык сабаларны да шушындый безгә мөмкинлек биргән техника хуҗаларына да рәхмәт сүзләребезне җиткерәбез. Һәм Парадыбызны Рифкать аганың Урал мотоцикллары бизи. Әйдәгез әле аларга да Бәйрәм сәламнәребезне ирештерик әле. Бәйрәм белән, Бөек Җиңү көне белән! Күргәнегезчә, Урал матайларының төрлесе бар, кара төскә буялганнары, яшел төскә буялганнары. Урал мотоциклларын күз алларга мөмкин, хөрмәтле сабалар, күргәнегезчә әйтеп үттем, кара төстәгеләр бар, яшел төстәгеләр бар. Әйдәгез әле шушындый мотоцикл йөртүчеләренә дигән зур сәламнәребезне юллыйк әле. Алдагы тормыш юлларында бары тик исәнлек, саулык булсын. Киләсе елда да шушындый төзек мотоцикллар белән, төзек машиналар белән һәм инде күтәренке кәефләр белән каршы алырга язсын аларны. Бүгенге парадыбызны техникалар белән бизәгән барлык техника хуҗаларына, оешма, предприятие җитәкчеләренә чын күңелдән рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бәйрәм белән, дуслар! Бөек Җиңү көне белән! Күргәнегезчә, белгәнегез. Еще не написанных сколько? Скажи, кукушка, пропой. В городе мне жить или на выселках, камнем лежать или гореть звездой, звездой. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Кто пойдет по следу одинокому? Сильные да смелые головы сложили в поле, в бою. Мало кто остался в светлой памяти, в трезвом уме, да с твердой рукой в строю, в строю. Ты, солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. «1941 ел, 22 июнь. Ул көнне дә сызылып кына алсу таңнар атып килә иде. Гүзәл авыллар, шәһәрләр тыныч йокыда. Әниләрнең җылы куенында тәмле төшләр күреп нәни сабыйлар изрәп йоклыйлар. Шундый рәхәт ул тынлык. Серле иртәнге тынлык. Бик күпләр өчен соңгы иртәнге тынлык. Бу каһәр суккан вакыйгага берничә генә сәгать кала, илнең төрле почмакларында чыгарылыш кичәләре гөрләде. Чыгарылыш класс укучылары кулга аттестат алды. Укытучыларны үз бакчаларында үскән иң матур чәчәк бәйләме белән бүләкләделәр. Яшьләр көр күңел, олы шатлык белән таң каршыларга җыенды. Кызлар өстәл әзерләде. Уен-көлке, җыр-бию, сөенеч тулы авазлар гөрләп торды. Ура, кызлар, егетләр, каникуллар! Ура! Ә әйдәгез биибез! Дамы приглашают кавалеров. Чакырмый гына торсыннар әле. Нәргизә, димәк, сөйләшенгәнчә уку йортына бергә барачакбыз. Әлбәттә, әмирем, бергә барабыз. Бергә, Нәргизә, бергә. Без гомергә бергә. Ә мин повар булачакмын. Укып бетергәч сезне төрле тәмле ризыклар белән сыйлармын. Ә мин әтием кебек тимерче булачакмын. Ә мин, беләсегез килсә, укытучы булачакмын. Ә мин танкист булачакмын. И, синең кечкенә буена танк ясалмаган әле. Внимание! Говорит Москва! Говорит Москва! Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, Без объявления войны германские войска напали на нашу страну. Мин фронтка шушы игъланны ишетү белән киттем. Мине алыгыз. Языгыз мине, яз! Ничә яшь? 19. Уң якка үт. Мин дә. Ничә яшь? 21. Уң якка. Мин дә. 18. Сул якка. 16. Читкә кит. Мин дә, мин дә. Кемгә 18 тулмаган, барыгыз да таралыгыз. Сугыш ул уен түгел. Таралыгыз дим. Таралыгыз! Без кызларның ничек тә туган илебезнең азатлыгы өчен көрәшәсе килде. Без моны үзебезнең бурычыбыз итеп санадык. Менә мин военкоматтан повестка тотып өйгә кайттым. Сулык-сулык әни елый. Тик мин барыбер киттем. Менә без кызлар белән баштагы мең төрле уйларга бирелеп вокзал буйлап атлыйбыз. Күзем вокзал ишеге буенда үксеп елап торган әниемә төште. Әнием, һәрчак кырыс булып, безне үсенеп китмәсеннәр дип, артык җылы сүзләр белән дә юатмаган. Әнием. Шул чак мин әниемнең куенына ташландым. Ул мине кысып-кысып озак елады. Шул чак мин бу күрешү һәм саубуллашуның да безнең тормышта соңгысы икәнен аңладым. Аты-баты по Арбату. Аты-баты на войну. Аты-баты шли солдаты. Защищать свою страну. И ликует враг напрасно. Нас никто не победит. Вот уже под флагом красным наша конница летит. Снова бой назад ни шагу. Не закончена игра. Это я бегу в атаку. Это я кричу «Ура!» Немцы! Немцы! Сугышның әле нәрсә икәнен аңламаган, коралны дөрес итеп тота да белмәгән без япь-яшь егетләрнең әлеге сүзләрдән йөрәге куырылып килә иде. Куллар тотмый башлый, күз аллары караңгылана. Тел кибеп, тамакка ябыша. Шул чак старшина тавышы уятып җибәрә. Алга! Көрәшкә, алга! Торып басыгыз, алга! Басмакчы булам, аяк тыңламый. Әйтерсең, ул бөтенләй минеке түгел. Аңны тоташ курку биләгән. Шул чак каяндыр җыр ишетелә. Дымилась роща под горою, И вместе с ней горел закат. Нас оставалось только трое Из 18 ребят. Как много их друзей хороших Лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Светилась, падая, ракета, Как загоревшая звезда. Кто хоть однажды видел это, Тот не забудет никогда, Тот не забудет, не забудет Атаки яростные те. У незнакомого поселка На безымянной высоте У незнакомого поселка На безымянной высоте. Без бастык һәм җиңдек. Тик күпләр ятып калды. Бу беренче көрәш дошман белән көрәшү түгел. Үзебез белән үзебез, үзебезнең курку белән көрәшү иде. 1942 елның 23 март көне Туапсе шәһәрендә беренче көчле күмәк бәрелеш. Әлеге бәрелештә без бик күп солдатларыбызны югалттык. Исән калганнары да нык яралы иделәр. Шәһәр хастаханәсенә аларны өч йөзләп, дүрт йөзләп китерәләр. Моның хәтле солдатны монда сыйдырып бетерү һич ничек мөмкин түгел. Ләкин алып килгән бер генә солдат та ярдәмсез калмады. Шәфкать туташлары көнне, төнне белми, солдатларыбыз гомере өчен көрәште. Һәм аларга җирле халык та ярдәмгә ашыкты. Наилә, кил монда, булыш! Калдыр, Язилә, калдыр, ул инде үлгән. Үлмәгән, булыш дим, булыш! Үлгән, Язилә, үлгән дим. Эх! Безгә профессор авыруларны һәрвакыт яратырга кирәк дип өйрәтте. Коткарса дөньяны ярату коткара диде. Ә без яраттык. Менә синең каршыңда үлем белән көрәшүче солдат ята. Ул өмет тулы күзләрен сиңа төбәп сорый. Туташым, син мине яратасыңмы? Ә син яшь тулы күзләреңне яшереп җавап бирәсең. Яратам. Яратам. Чөнки аның монда бердән-бер якын, яшәргә өмет бирүче кешесе син. Ә син аның кәефен күтәрергә теләп, әйдә әти-әниеңә хат язабыз, дисең. Ә ул минем Әнием генә бар. Ә без синең әниеңә язабыз. Мин дәфтәр белән каләм алып килеп утырам. Син әйт кенә, тынма гына сөйлә. Мин барын да язам. Син тынма гына. Әнием, мин кайткач, бакча ягының читәнен яңартырбыз. Тыңлаусыз тавык-чебешләр чыгып йөрмәсен өчен. Өй кыегын да рәтләп куярмын. Син үзеңне сакла, әнием. Шул чак мин су бирергә дип, бер генә минутка икенче солдат ягына борылам. Ә син сөйлә. Мин язам, сөйлә. Сөйлә дим, сөйлә. Бары бер минут бит. Бер минут. Эх, бу каһәр суккан сугыш! Әйе, зур сынаулар, авыр юллар, Чиксез күп югалтулар аша килде ул безгә җиңү таңы. Без бөек җиңү өчен матди үлчәве булмаган әйтеп бетергесез бәһа белән түләдек. Юк, җиңел генә бирелмәде безгә бу тынычлык. Шуңа күрә дә без аның кадерен белеп, шушы аяз көнебезгә сөенеп, тормышның ямен, тәмен белеп, куанып яшәргә тиеш. Кадерле ветераннар, хөрмәтле райондашлар, кунаклар, сезне чын күңелдән бәйрәм белән, Бөек Җиңүнең 78 еллыгы белән тәбрик итәбез. Бәйрәм белән, Бөек Җиңү көне белән! День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропах. Это праздник, сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дни и ночи у мартеновских плечей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропах. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, Босиком мы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали пол земли, Этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, порохом пропах. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Это День Победы, порохом пропах. Это праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Фронтка безнең районнан 8427 кеше киткән. Шуларның 4989-ы яу кырында ятып калган, хәбәрсез югалган. Бүген районыбызда бер сугыш ветераны. Ленинград блокадасында булган бер ветеран. 135 тыл ветераны. Ирләре сугышта үлеп калган 8 тол хатын. Бер юлы тол хатын һәм тыл ветераны категорияләренә ия булган 23 ветеран яши. Сугышта күрсәткән батырлыклары өчен 3767 райондашыбыз орден, медальләргә лаек булды. Дүрт якташыбызга Советлар Союзы Герое исеме бирелде. Ике якташыбыз Дан орденнарының тулы кавалеры булды. Сугыш елларында районга барысы 3346 кеше, шул исәптән 1247 бала эвакуацияләнә. Тылдагы батырлыгы өчен 5109 райондашыбыз Бөек Ватан сугышы елларында фидакарь хезмәте өчен медале белән бүләкләнде. Барысы 377 ветеран торак шартларын яхшыртты. Ә хәзер бүгенге бәйрәм белән тәбрикләр өчен сүз Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннехановка бирелә. Рәхим итегез. Хөрмәтле ветераннарыбыз, райондашлар, кунаклар, сезне чын күңелдән зур бәйрәм белән тәбриклим, Җиңү көне белән. Дөрес, бу Җиңү көне бик кыйбатка төште. Һәм инде без арабыздан, менә әйтелеп китте, күпме югалттык. Һәм инде тылда зур хезмәт аркасында шушы җиңүләр барлыкка килде. Һәм инде без бүгенге көндә алар алдында әҗәтле, әҗәтле без үзебезнең зур эшләребез белән. Без һәрвакытны үз вазыйфаларыбызны үтәргә тиеш. Гаиләләр булдырып, күп балалар һәм аларга дөрес тәрбия биреп. Һәм инде без һәрвакытны җиңәчәкбез, белемебез һәм профессионал булуыбыз эшләребездә дөнья алдында һәрвакытны без беренче һәм җиңүдә булырга тиеш. Без бердәм булганда бу булачак. Сезгә, бөтенегезгә дә сәламәтлек, Тыныч күңеллеге, гаилә бәхете һәм нинди хыялларыгыз бар, бөтенесе тормышка ашсын. Бәйрәм белән сезне! Зур рәхмәт. Баш киемнәрен салып, басып тыңлавыгызны сорыйбыз. Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы гимнары яңгырый. Зур рәхмәт. Сүз республика күләм мәртәбәле кунагыбыз Сафиуллин Марат Әдип улына бирелә. Рәхим итегез. Рәхмәт. Хөрмәтле сабалалар, разрешите мне зачитать поздравления Раиса Республики Татарстан Рустама Нургалеевича Минниханова в связи с праздником Днем Великой Победы. Уважаемые татарстанцы, сердечно поздравляю вас с Днем Победы в Великой Отечественной войне. Этот всенародный праздник мы преклоняемся перед подвигом национального советского народа, который подарил будущим поколениям мирную жизнь и свободу. Тяжелейшей ценой досталась победа. Кровопролитная война коснулась каждой семьи. Только из республики на фронт ушли 700 тысяч человек. Более половины из них не вернулись домой. Героические подвиги Мусы Джалиля, Михаила Девятаева, Магубы Сыртлановой, Петра Гаврилова, Гани Сафиуллина, Николая Столярова, Гази Загидова и многих других навсегда вписаны в историю нашей страны. Память о павших боях, умерших от ран и голода, замученных в концлагерях, погибших от бомбежек навечно в сердцах потомков. Мы не забудем и не простим преступлений фашистских захватчиков и их пособников, нечеловеческих издевательств над мирными людьми, не дадим поднять голову нацизму. Особые слова уважения также труженикам тыла, ковавшим оружие победы у заводских станков, работавшим на колхозных полях и в конструкторских бюро, врачам госпиталей, лечивших раненых, деятелям культуры, поднимавшим боевой дух наших защитников. Время неумолимо бежит вперед. С каждым годом все меньше и меньше становится среди нас участников и свидетелей той страшной войны. Тем больше почет и уважение каждому ныне здравствующему ветерану. Их беззаветная преданность Отечеству, несгибаемая воля и стойкость служат для нас примером. И сегодня внуки и правнуки победителей вновь отвечают на угрозы и вызовы времени, отстаивают историческую правду в борьбе с неонацизмом, с честью защищают нашу Родину. Уважаемые татарстанцы, в этот светлый день объединяет нас стремление сохранить память и правду о Великой Отечественной войне в убеждении, что, как и прежде, враг будет разбит, победа будет за нами. Уверен, что в День Победы и впредь останется для нас непререкаемым нравственным ориентиром, по которому мы и все последующие поколения будут сверять свои дела и поступки. Искренне желаю вам, дорогие татарстанцы, мирного неба над головой, счастья и благополучия. С праздником! С Днем Победы вас! Спасибо. Зур рәхмәт. Бәйрәм белән котлау өчен микрофон янына районыбызның хәрби комиссары Фәнис Фәрит улы Закировны чакырабыз. Рәхим итегез. Добрый день, уважаемые гости, товарищи ветераны, труженики тыла. Сегодня в этот мирный мирне мы сегодня чтим и гордимся нашими ветеранами и тружениками тыла. Ведь благодаря их мужеству, героизму, стойкости мы сегодня строим будущее, на будущие планы, воспитываем детей. Еще раз хочу всех поздравить с праздником, пожелать вам счастья, здоровья, семейного благополучия, мирного неба над головой. Но и отдавая дань уважения так говорить, всем тем, которые сложили свои годы в годы Великой Отечественной войны и послевоенное время, почтить их минутой молчания. Элек-электән Ватанга хезмәт итү изге, саваплы гамәлләрдән саналган. Быелгы язгы чакылырышта районыбызның 38 егете хәрби хезмәткә алына. Ә хәзер аларны тәбрикләү өчен сәхнәгә Минниханов Рәис Нургали улын һәм егетләребезне чакырабыз. Рәхим итегез! Менә безнең ел саен җегетләребез хәрби хезмәткә озатабыз. Инде минем әйтәсем килә, бик зур рәхмәт әти-әниләргә, шундый җегетләрне дөньяга китереп, тәрбия биреп, белем биреп. Һәм инде безнең җегетләребез ел саен матур итеп хезмәт итеп кайталар, булдыралар алар. Минем әйтәсем килә, бик зур рәхмәт балалар бакчасында, мәктәпләрдә аларга шундый ук белем, тәрбия биргән аркасында безнең шундый җегетләребез уңган, булган. Без Сабадан дип гел горурланып яшәргә язсын. Алар булдыралар, молодцы. Зур рәхмәт сезгә. Инде егетләребезне бирегә чакырабыз. Байлар Сабасыннан Никаноров Станислав Эдуардович. Байлар Сабасыннан Абдуллин Илназ Айдарович. Байлар Сабасыннан Антонов Антон Николаевич. Байлар Сабасыннан Зәләлиев Айдар Илсур улы. Байлар Сабасыннан Каюмов Фаил Фәнил улы. Байлар Сабасыннан Мубараков Айгиз Нияз улы. Байлар Сабасыннан Надыршин Илнур Рәис улы. Байлар Сабасыннан Хузин Ринат Марат улы. Байлар Сабасыннан Хәйбриев Рөстәм Раил улы. Байлар Сабасыннан Хусаинов Айзат Илгам улы. Байлар Сабасыннан Хөсәенов Илдар Илһам улы. Байлар Сабасыннан Шарипов Руслан Рамазан улы. Шәмәрдән авылыннан Биккинин Ленар Рамил улы. Шәмәрдән авыл җирлегеннән Игнатьев Руслан Валерьевич. Шәмәрдән авылыннан Ибраһимов Динар Рамил улы. Шәмәрдән авыл җирлегеннән Хузиятуллин Денис Альберт улы. Иләбәр авылыннан Нәбиев Илвир Илнур улы. Эзмә авылыннан Шарипов Булат Халит улы. Явлаштау авылыннан Акбиров Альмир Илшат улы. Илдебәк авылыннан Зарипов Илдар Марат улы. Сәрдә авылыннан Галимов Динар Илнар улы. Алан Елга авылыннан Зайниев Әмир Разых улы. Иске Мишән авылыннан Бәгавиев Рөстәм Раннур улы. Аккүл Бигәнәй авылыннан Хәбибрахманов Сирин Сәүбән улы. Икшермә авылыннан Мостафин Динар Илнур улы. Әйдә, кил, мен. Корсабаштан Ибраев, диделәр безгә. Корсабаштан. Курсабаш авылыннан Ибраев Фирдүс Фәнәвил улы. Менә. Әйтмичә калмыйк әле егетебезне, шулай бит. Хөрмәтле Рәис Нургалиевич, сүз сезгә. Җегетләр, давай, матур итеп хезмәт итеп, исән-сау имин кайтырга, бергә матур итеп тормыш итәргә. Уңышлар сезгә! Чын күңелдән егетләребез, сезгә исән имин туган якларыбызга әйләнеп кайтуыгызны теләп калабыз. Илләребез тыныч булсын, исән-сау булыгыз. Весна 45-го года, как ждал тебя синий Дунай. Народам Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад. На старой, израненной в битвах гармони вальс русский играл наш солдат. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май. И хребенцев в русском вальсе сквозь года помнит сердце, не забудет никогда. Легко, вдохновенно и смело солдатский вальс этот звучал, и Вена кружилась и пела, как будто сам Штраус играл. А парень с улыбкой счастливой гармонь свой к сердцу прижал, как будто он волжский видел разливы, как будто Россию обнял. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай, тот цветущий и поющий яркий май. И хребенцев в русском вальсе сквозь года помнит сердце, не забудет никогда. Над Веной седой и прекрасной плыл вальс полон грез и огня. Звучало то нежно, то страстно, и всех опьяняла весна. Весна 45-го года, как долго Дунай тебя ждал. Вальс русский на площади Вены спасенной солдат на гармонии играл. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай, тот цветущий и поющий яркий май. Вихри венцев в русском вальсе сквозь года помнит сердце, не забудет никогда. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай, тот цветущий и поющий яркий май. Вихри венцев в русском вальсе сквозь года помнит сердце, не забудет Хөрмәтле райондашлар, ә хәзер Ватаныбыз азатлыгы өчен газиз гомерләрен биргән, сугыштан исән-имин кайтып та инде бакыйлыкка күчкән ветераннарыбыз, әби-бабаларыбыз, туганнарыбыз, якыннарыбыз истәлегенә чәчкәләр салырга чакырабыз. Барыгызны тагын бәйрәм белән, киләсе елда тагын шундый матур итеп, шат көләч йөзләр белән исәнлектә күрешергә язсын безгә. Бәйрәм белән, дуслар! Бөек Җиңү көне белән!